Казан сөйлей. Хайырлы көн, хөрмәтле радио тыңлаучылар. 15 сәгать 10 минут. Әдәби драматик тапшыруыбызны башлыйбыз. Хәзер без сезнең игътибарга Кәрим Тинчурин исемендәге Татар дәүләт драма һәм комедия театры артистлары башкаруында Уильям Шекспирның Гаугалы мәхәббәт исемле әсәре буенча куелган спектакленең радио вариантын тәкъдим итәбез. Габдулла Шамуков тәрҗемәсе. Әсәрне сәхнәгә куючы режиссер Рауил Тумашев. Рольләрне башкаралар: Дон Педро, Шамил Миннуллин, Клавдио, Харис Төхвәтулла, Леонато, Рабит Батулла, Дон Хуан, Илдус Ахмеджан, Бенедикт, Халил Махмутов, Беатриче, Исламия Махмутова, Еро, Әлфия Хасанова, Антонио, Зөфәр Харисов, Урсула, Зөләйха Хакимова, Маргарита, Гөлшира Закирова, Бальтазар, Фәнәвил Галиев, Кизил, Гата Нуруллин, Шукмар, Самат Валитов. Беренче сакчы Фәнәвил Галиев, икенче сакчы Нуретдин Нәҗмиев, Саркатип Таһир Нуруллин, Конрад Разил Сибгатуллин, Барачио Радиф Сагъди, Монах Тимер Зиннуров, Шапкын Роберт Муртазин, алып баручы Фәйрүзә Исхакова. 80-нче елларда магнитофон тасмасына язып алынган бу спектакль радио өчен тавыш операторы Асия Бикбау, режиссер Гысман Әхмәтҗан, мөхәррир Рөстәм Акъегет тарафыннан әзерләнгән. Вакыйга Мессина шәһәрендә бара. Леонато йорты каршында аланлык. Леонато, Геро, Беатриче һәм Шапкын керәләр. Бу хаттан шул аңлашма. Принц Дон Педро Арагонлы бүген кичкә Мессинага килеп җитәчәк. Әйе, ул монда якында гына. 3000 чамасы. Дворяннардан ничә кеше югалттыгыз? Бик аз. Дворяннар барысы да исән. Алай югалтысыз булгач, бу җиңү игеләдә алып булып чыга. Монда мин укыдым әле. Принц Дон Педро Арагонлы Клавдия дигән Флоренция егетне айрыуча зур хөрмәт күрсәткән. Ул егет хөрмәткә тулысынча лаек. Яшь башы белән hiç көтелмәгән батырлык күрсәтте. Бәрән кыяфәтендәге егет арсландай сугышты. Монда Мессинда аның абзасында бар. Бу хәбәр аны куандырар. Мин аңа хатны тапшырдым инде. Бик куанды шикелле. Ләкин шатлыгы тынакланып, йөзенә хәсрәт нигъләре белән чагылды. Әллә җылады дамы? Җылау гынамысың? Артык хискә бирелү нәтиҗәсе. Чын самими кешеләр генә хисләрен шулай күз яше белән юып чыгаралар. Шатлыктан җылау, күз яше күреп куаныдан яхшырак түгелмени? Сыларга рөхсәт итегез. Шәнишкә әфәнде походтан кайттымы юк? Шәнишкә әфәнде? Мин андый кешене белмим, туташ. Безнең гаскәрдә андый кеше юк иде. Кемне сорыйсың син, сеңелкәш? Туганым Бенедикт әфәндене сорый. Ул кайтты. Шунда юк шаян мәзәкче егет. Әйтегезче зинһар, ул анда ничә кешене ашады? Үтерде дигәне. 40 ел үтергән кешеләрне мин үзем ашап бетерәмен дип сүз биргән идем.
Дөресен әйтергә кирәк сеңелкәш, син Бенедикт әфәндегә карата үтә шәфкатьсез кыланасың. Ләкин ул сине һичшиксез буйсындырачак. Бу сугышта туташкаем, ул безгә зур ярдәм күрсәтте. Шири башлаган азык байлыгыз булгандыр, ул шуны аша бетергә булышкандыр. Аны булдыра ул ашказаны менә дигән. Шуның өстенә туташкаем, ул менә дигән солдат. Әйе, хатын-кыз янында солдат, ирләр янында? Ирләр янында ир, солдат янында солдат. Күңеле тулы гүзәллек. Әйе, тиеп тутырылган ир икән, эче тулы. Әйе, без барыбыз да бәндәләр. Әфәндем, сез минем сеңелкәйнең сүзләрен чынга ала күрмәгез зинахар. Аның белән Бенедикт әфәнде арасында шундый бер мәзәк сугыш бара. Очрашу белән бер-беренә чәнечкеле сүзләр ялдыра башлыйлар. Ләкин ул һич кенә дә уңышка ирешә алмый бичара, акылыннан шаша инде. Менә син сеңелкәем бер кайчан да акылыңнан шашмассың. Кызыл кар яумаса юк әлбәттә. Әнә, Дон Педро да килеп җитте. Дон Педро, Дон Хуан, Клавдио, Бенедикт һәм Бальтазар керәләр. Hürmetli Leonard efendi. Siz үзегез мәшәкать тудырасыз. Гадәттә кешеләр артык чыгымнардан качалар. Siz шуны үзегез эзләп йөрисез. Рәхмәт, җанабы Гали, рәхмәт. Сезнең килүегез һич бер нинди мәшәкать тудырмый, җанабы Гали. Мәшәкать китсә, тынычлык килә диләр. Сез китсәгез, сагыш килә. Бәхет югала. Siz ихлас күңелдән үз җилкәгезгә авыр бурычлар йөклисез. Leonardo. Бу сезнең кызыгыз шикелле. Әйе, мәрхүмә әнисе шулай дия торган инде. Әллә сез мине дип шикләндегезме, Leonard әфәнде? Юк, Бенедикт әфәнде. Ул чакта бит әле сез имшәк баласы гына идегез. Лактымы, Бенедикт. Хәзер ир булып җиткәч, кем икәнлегегез аңлашылды. Соң атасының кызы икәне йөзеннән күренеп тора. Бәхетле булыгыз, туташ. Атагызга шул катлы шагансыз. Туташ атасына бик тәшаса да аның башын үз җилкәсендә йөртергә барыбер риза булмаса иде дип санам. Үзегезгә бернинди илтифат юклыгын күрә торып, bir туктаусыз лыгырдаугызга гаҗәпләнәм мин, Бенедикт әфәнде. Шәнечке туташ, сез ишәрмени әле? Шәнечке тансыклап торучы Бенедикт барында иң юаш кеше дә шәнечкегә әверелә. Шунысы бар, сездән башка барлык хатын-кызлар миңа гашык. Әмма шуларның берсен дә яратмыйм бит. Шундый миһербансыз булуыма үзем дә аптырыйм. Артларыннан ярып йөрүче диварадан кытылганнар икән. Мин үзем дә Аллага шөкер бу яктан салкын калны. Без бер-беребезгә шаганбыз. Ләкин мин ирләрнең мәхәббәт антына караганда, этемне каргалага ләңгеләвем артыграк күрәм. Бу теләгезне Ходай үзенә гытсын. Юлыгызга тап булган егетләрнең битләре тырналудан сакланыр. Битләре сезнеке төсле генә булса, тырналудан гына ямсызланмас. Туты кызларны сез бик шәбиләтер идегез. Мин өйрәткән туты кыш сездәй хайваннан үстен булачак. Минем атым да сезнең телегез шикелле аруны талуны белмәсен иде. Сүзегезне һәр вакыт алаша тапкырлыгы белән дәвамлыйсыз. Мин моны күптән беләм. Big iPad Leonardo, Benedikt efendi, Claudio efendi. Benim dostum Leonardo bizni barımızı da o'zine qonaqqa chaqira. Ayya efendiler, ayya. Sizni de selamlarga ruxsat etdingiz, Janobi G'ali, qutluyum sizni. Endi tug'anig'iz bilan kelishgach, men ixlos ko'ngildan xizmatingizga adirman. Men sizga yumart tug'il, ammo rahmat sizga.
Rahim etip aldan utmazsizmi, aldan kirmezsizmi, Cenab-ı Gal? Yo'q, biriniz qo'lingizni birga o'zik. Birga, Leonard. Бара чыгалар. Бенедикт белән Клавдия гына кала. Benedikt, Leonard efendinin kızına ihtibar ettin mi? Күрүен күрдім, ләкин игътибар етмәдім. Нинди тыйнак кыз, шулай түгелме? Минем шын фикремне белү өчен сорыйсыңмы, әллә хатын-кыз дошманы буларак бер-ике чәнечкеле сүземне ишетәсең киләме? Юк, шын фикриңне әйт. Ничек дип әйтим? Артык мактар өчен ул бик кичкенә. Аппак дияр өчен шактый кара, югары күтәрер өчен тәбәнәк. Аның файдасына шуны гына әйт алам. Әгәр дә ул бу хәлендә булмаса, матур булмас иде. Ә булай ул миңа ашамый. Benedikt, sen meni шайра дип уйлыйсың ахыры. Юк, ачыктан ачык туп-турай. Кыз сиңа ошыймы? Туктале, нигә шул кадәр җентекләп сорыйсың? Сатып алырга җыенмыйсыңдыр ич? Мондый хәзинәне сатып алып буламысың? Әле ничек кенә салып куяр өчен тартмасында табып була. Аннан да шибәр кызны очратканым юк. Әлегә күзлек кимим киюн, ләкин ич китәрлек нәрсә күрмәдем. Менә апасын әйтсәң инде, әгәр дә эченә шайтан яламаган булса, ансын инде шибәр дип әйтеп булыр иде. Туктале, син никахлашырга җыенмыйсыңдыр ич? Әгәр дә кыз риза булса. Менә эшләр кая килеп җиткән икән. Шулай ук җир йөзендә ишан тынычлыгын җуймыйча тыныч кына эшләпәсен киеп йөргән теләгән кеше табылмас микәнни? 60 яшьлек ир күрү насип булмас микәнни? О, Геро, синнән дә шибәр кызны очратканым юк. Ярый, синеңчә булсын. Ләгънәт камыты кияргә шул кадәр ашкынасы икән, Рәхимет. Ял көннәреңдә буйныңны шиләндереп, ахвак килеп йөк тартырсың. Синнән дә шибәр кызны очратканым юк. Дон Педро килә, сине эзли булай. Дон Педро килә дим, сине эзли булай. Әфәнделәр, нинди сер булды юлыгызны? Нигә туктап калдыгыз? Серне ачып салырга мәҗбүр итүегезне теләр идем, Җәнаб Гали. Буйрам, сезгә сөйләгез. Ишетәсезме, граф Клавдио? Сер саклавымны син беләсең, телем тузаклы, авызым йозаклы. Ләкин хөкемдарның буйрыгы, син моны исәпкә ал, хөкемдар буйрыгы. Егет гашык булган. Кемгә? Бу сорауны сез бирәсез, Җанаб Гали. Ябына игътибар итегез, Лазер. Герога. Леонарда кызына. Әгәр дә чынлап та шулай икән, җавабы дөрес. Нәкъ әкияттәгечә. Дөрес түгел. Андый хәл булганы юк, илаһи Раббим, була күрмәсен. Дәрдем кинәт кенә сүнмәсә, илаһи Раббим була күрсен. Амин. Әгәр дә кызны яратсагыз, ул сөйләргә лаеклы. Мине сынау өчен әйтәсезме бу сүзләрне, Җанаб Гали? Намусым белән ант итәм. Ихлас күңелемнән әйтәм. Хаклык белән ант итәм. Мин дә күңелемдәген әйтәм. Валлаһи биллаһи, мин дә күңелемдәген әйтәм. Мин аны сөям. Мин моны сизәм. Кыз моңа лаек. Мин аны беләм. Мин менә сизмим, ник аны сөяргә. Бөтенләй белмим ни өчен лаек. Бу минем чын уем, катгый фикрем. Утка салсагыз да мин аны үзгәртмәм. Син инде хатын кызның кан дошманы. Мәңге иманга килерлек түгел. Шул дошман ролен уйныйм дип ул бар көче белән тырыша инде, Җанаб Гали. Мине барлыкка китереп карынында асраган өчен. Күкрәк сөтен имезеп үстергән өчен хатын-кызга ихлас күңелдән рәхмәт әлбәттә. Инде адым сайын алдану куркынычы тыеп, маңгайымда мөгез музыкасы шыңлавын ишетеп яшәргә. Юк инде, кичерегез мине, мәрхәмәтле әфәнделәр. Ышанмавым белән берсендә җәберлисем килми, шуңа күрә берсенә дә ышанмыйм һәм үземне алдатмас өчен мәңгегә өйләнмәскә булдым. Мин әле мәхәббәттән агарган чагыңны күрермен дип өмет итәм. Ачудан, авырудан, ачлыктан агаруым мөмкин, Җанаб Гали. Әмма мәхәббәттән һич бер вакытта. Исеңдә тот. Бу сүзләреңнән кайчанда булса ваз кичсәң, Адам бергесенә калырсың. Инде андый хәл була калса,
Шүлмәккә салынган піси орынына асығыз да, атығыз. Тидір алған кішінің жилкәсіннен сүйігіз. Атақлы мәргән икәнсің дейгіз. Ярый күрер біз, қырғы үгізні де қамытқа көндірәләр. Қырғы үгіз көнер ол. Инді ақылы Бенедикт көне қалса, үгіздің маңғайымнан мүгізін алығыз да менің маңғайыма отыртағыз. Туқта, Бенедикт. Әгер де Купидон өзінің мәхәббәт туқларын Венецияда атып бітірмеген болса, тітрәттір әлі өзіңні. Мен мәхәббәттен тітрәгенші, жир тітрәр. Киләшәк күрсәтер. Хәзірге сүйіклі Бенедикт, зинхар Леонат янына кірігіз, аңа сәлемімні тапшырығыз да, кешкі ашқа менің киләшәгімні әйтігіз. Анды емішіні рәхәтләніп өтейм. Мен мәхәббәттен тітрәгенші, жир тітрәр. Миңа ярдәм итсәгезче, җанабы Гали. Хөрмәтлем, ярдәм итергә әзер. Ләкин ничек? Ирет, қолымнан келгәнне барында эшләячәкмен. Леонатның улы бармы, җанабы Гали? Кызыгына, бірдән бірі. Нәрсәлә, гашыйк булдыңмы, ә? Яуга китер алдыннан күреп калдым. Дөресен әйтим, солдат күңеле иләс-миләс. Аның башы бүтән уйлар белән мәшгуль. Алда сугыш, кайдан да кыз кайгысы. Менә кайттым. Сугыш уйы баштан чыкты. Күңелем татлы уйлар белән тулды. Шушы уйлар, хис-тойгылар тынга бирми. Сылу, гаҗәп гүзәл дип бер туктаусыз колагыма гел шул фикерне тукый. Хәзер инде кызга тәмам гашыйк булдым. Клавдио! Шын гашыйкларча син бүген сүзгә юмар. Гашыйк булгансың икән бик яхшы. Мин атасы һәм Гераның үзе белән кич сөйләшермен дә. Эшем тамам. Кыз синеке булыр. Шуның өчен булдымы бу купшы сүзләр? Гашыйкның күңелендәге борчуларын сизеп, сез дәвасын шундук таба аласыз. Ә мин узын сөйләп, ябыктырдым сезне. Клавдио, бүген кичен маскарадта маска киеп, мин син булып сөйләшәм Гера белән. Хисләремне салам аның йөрәгенә һәм ялкынлы сүзем белән күңелен яулыйм. Әтисеннән дә фатиха алгач, аннан инде шикләнмим. Кыз синеке, Клавдио, минем аттан, аннан да шибәр кызы. Леонату йортында булды. Икесе ике яктан Леонату белән Антонио керәләр. Леоната! Я, нәрсә бар, абзыкаем? Кәрендәшкәем кайда? Улыңны әйтәм. Музыка мәсьәләләрен кайгырттың минде. Шуның артыннан шабып ирим. Кара Леоната. Хәзер сиңа шундый яңалык сөйлим. Андый нәрсә синең төшеңә дә кермәгән. Әйбәт яңалык булсын? Беренче карашка начар түгел. Хәтта бик әйбәт дияр идем. Принц белән Клавдио минем бакчадагы куе аллеяга йөрергә чыкканнар. Бер хезмәтчем аларның сөйләшкәннәрен тыңлап торган. Принц Клавдиога йөрәк сырын ачкан. Минем кардәшкәемне, синең кызыңны сөюен әйткән. Бүген кич биюләр вакытында ул кыз белән аңлашачак. Әгәр дә кыз риза булса, шундук синең белән сөйләшәчәк. Карале, туганам, Антонио, ул хезмәтчең синең аз гына дивана түгелдер бит. Юк, киресенчә, бек акыллы егет дияр идем. Хәзер чакырам, үзең сөйләшеп карарсың. Антонио, тукта. Сабыр. Юк. Biz bunu әлгә төштеп кенә белик. Үңгә әвелгәнчә. Шулай да Антонио кызга белдергә кирәк. Бу хәбәр дөрес булган тәкъдирдә җавап биргә әзер торсын. Бар, тында җиләп бирүденә бар, Антонио. Йөгер. Карагыз әле, дуслар, барыгыз, сез ишегездә булыгыз. Кичер туганым, кил әле бирдә. Кил. Туганым, Эльзинахар өчен кичер мине. Әйдә минем белән. Әйдә, сиңа бүген бүтән зиһенеңне тупларга туры килер. Тырыш, ярыймы? Тырышырмын, Леоната, тырышырмын. Тукта, Леоната, кара Леоната.
Леонато белән Антонио китәләр. Дон Хуан белән Конрад керә. Ни булды? Сәнәбе қалай? Нигә шул кадәр кайгылы? Аның сәбәпләре хисапсыз. Шуңа күрә шиге дә юк. Акыл киңәшенә колак салырга иде. Мин хисләремне яшерә белмим. Кайгырыр сәбәп булганда кайгырам. Һеч кемнең шаян сүзләренә елмаймым. Ачыксам ашыйм, бер кемне дә көтеп тормыйм. Йокым килгәндә йоклыйм. Һеч кем өчен мәшәкатьләнеп йөрмим. Көләсем килгәндә көләм. Бер кемнең дә кайфына ярарга тырышмыйм. Ансы шулай. Ләкин абыегызның мәрхәмәтен кайтарып, тулы мөстәкыйльккә ирешми торып, халкыгызны күрсәтмәскә иде. Аның бакчасында кызыл гөл булуга караганда, койма артындагы шайтан таягы булуым артыграк. Ялагайланып кемнеңдер мәхәббәтен казанганчы, һәммәсенең нәфрәтен татуың әйбәтрәк. Ризасызлыгыгыздан берничек тә файдалана алмыйсызмыни? Булдыра алганча файдаланам. Чөнки минем файдаланырдай башка нәрсәм юк. Бу кем килә? Барачы. Нинди яңалык бар, Барачо? Бик шәп сыйланып чыктым. Леонато, принц туганыгызга патшаларча хөрмәт күрсәтә. Тагын шуны әйтәләм. Шушы көннәрдә булачак туй хакында сөйлиләр. Шуннан файдаланып берәр җанҗал чыгарып булмасмы? Нинди җүләр инде ул үз башына мәшәкать алырга уйлый? Туганыгызның уң кулы. Кем? Клавдиомы? Нәгүзе? Шибәр егет, кемгә соң? Нәфесен кая таба суза? Леонато кызы Герга, картның бердән бер варисына. Ул яшь әтәч бик тиз канатланды. Моны син каян белдең? Бүлмәгә керсәм, принц белән Клавдия миңа таба киләләр. Не турындадыр бик мавыгып сөйләшәләр. Мин тиз генә пәрдә артына постым. Шунда барында ишетеп тордым. Принц кызның ризалыгын алгач, аны Клавдияга тапшырачак. Бик шәп. Шунда киттек. Миңа үчемне алырга җай чыкты шикелле. Аның юлын аркылы төшсәм, үземә дә юл ачылачак. Сез миңа ярдәм итәрсез дип өметләнәм. Кабергәчә без сезнеке. Әйдәгез. Мәҗлесләренә таба барыйк. Күрербез анда ни эшләргә икәнен. Леонато өйендәге залда күңел ачу мәҗлесе. Маскарад. Граф Хуан, кичке мәҗлестә булмадымы ни? Мин аны күрмәдем. Ул әфәнденең чырае шундый чытык, аны күрү белән сару кайный башлый. Бигрәк сүрән табигатьле кеше. Бенедикт белән икесен бергә әвәләп икегә бүлсәң, менә дигән кешеләр килеп чыгар иде. Берсе күзле бүкән кебек бер сүз дәшми тик утыра, ә икенчесе иркә малай кебек бер туктаусыз лагырды. Шуннан да сиңелкәем, син бу әчетлең белән бер кайчанда үзеңә ир таба алмассың. Ул һаман да шулай сүзешергә генә тора. Курыкмагыз. Әйтәләр ич, сезгә торган сыерга Алла мөгез бирми диләр. Сиңа да бирмәс микән? Әлбәттә. Ир бирмәгәч, бирә күрмәсен дип мин бит аңа көн төн дуга кылам. Я Рабби, сакаллы ир нинди кытышкыч. Еллаш юганга төренеп йоклавың әйбәтрәк. Бер чынма сиңелкәем, бәлки сакалсызы туры килер. Нишле мин аның белән? Үз күмәгемне киендереп асрауым итемме? Сакалы булгач инде ул егет түгел, бөтенләй сакалсыз ир түгел. Сазаган егет миңа ярамый, ир булып җитмәгәндә мин үзем ярамый. Яхшы, сиңелкәем. Шулай да мин өмет итәм әле. Бер бик матур игелекле көндә син дә иргә чыгарсың. Юк шулай бузыкай. Чөнки барлык ирләр Адәм галәйһиссәлам ягыннан миңа туган була. Кардәшеңә кияүгә чыгу гынах. Ярый. Минем сүземне исемдә тот, кызым. Исеңдә тот. Принц сиңа тәкъдим ясаса, син ни дип җавап бирергә тиеш? Әгәр дә ул сиңелкәем тәкъдимнекегә туры китермәсә, музыканы бозып, артык кысырыклый башласа, син әйтәң, һәр нәрсәдә шаманын белергә кирәк диген.
Менә шулай шартына китереп бир җавапны. Ana kulaklardakiler. Кунакларны каршы торганмын. Маска кигән Дон Педро, Клавдио, Бенедикт, Бальтазар, Дон Хуан, Беатриче, Маргарита, Урсула һәм башкалар керә. Yani hiç sizni kaldırıp durma deyişmen. Min isterler edirlerge gider. Bir arтлы парлар биеп үтә. Геро белән Дон Педро. Güzelligizge baş iyüşe yigit bilen aylanıp kilirge tilemisizmi? Tutaş. Күз карашыгыз белән җанымны иркәләп, минем белән акрын гына әйләнсәгез, мин сезнең белән биргә риза. Бигрәк тә читкәрәк китәргә ниятләсәк. Минем белән. Бәлки сезнең белән. Күңелемә шундый уй килсә дим. Андый уй нинди очракта килүе ихтимал, Туташ. Йөзегезне күреп, күңелем үреп китсә дим. Маргарита белән Бальтазар. Сезгез мөхәббәт турында булса, акрын сөйләшегез. Күңелегезгә урнаша, улсам икән. Мин моны теләмәс идем. Үкенүгез бар, минем кимчелекләрем бик күп. Берсен генә булса да әйтегез. Мин доганы кычкырып укыйм. Дигәндә, мин амин дип торырмын. Яхшы биюче җигет җибәр миңа, Раббым. Амин. Бию беткәч тә күз алдымнан юк ит аны, Раббым. Ye, nega miningni aytmaysak? Buldi, anlaşıldı. Урсула белән Антонио. Min sizni tanidim, siz Antonio efendi. Vallahi de min Antonio түгел. Boshlig'im dirildəvindən tanıdım. Dürüsün aytkanda min anıqına oxşatıb dirildətem. Yo'q, shulay shayb etib, tek Antonio efendini dirildat ola. Siz Antonio. Vallahi de min Antonio түгел. Жетті. Sizin isketkiş tapqırınızdan tanıyım men sizni. Siz Antonio. Güzel sıfatlı yaşırıp bulamısın. Aydagız gitti. Beatrice белән Benedikt. Кешірігіз жоқ. Kim ikenigizni de aytmaysizmi? Алыға жоқ. Men üç sözlü, ügüz gözlü, mana mağayan Benedikt efendi aytkanlar. Кімсің ол Benedikt? Siz onu bek yaxşı bilasiz. Шынлап айтам, жоқ. Ol sizde bir vaqtda da kildirgani bo'lmadimi? Кімсің ол? Aytігізше zinhar. Prens Şamakayı. Sözlerinde hiçbir məğna yok. Onun birden bir talandı, akılga sıymaslı gaybetler uylap çıgarı. Bir vakitte kişiler onu kıldırı, hem aşağılarını getire. Sözünden kilerler, uzun tukmaylar. Olmağayın bu tirede yeremin onun aşırağın tiler edim. Tanışqaçta мен аңа sizin bu sözlerinizi жеткірмін. Raqim edip jetkere körügüz. Kiret qabınıp gider de men adıma bir iki şenişkili söz aytır. Ol sözlerge biravda iltifat etmese, gülmese, indi keyfi gidip tınıp kalır. Ol kimne indi keşke aşın taşamaz. Bizge aldağı parlarga yenine kirek. Yaxşı yaqtan gına, әлбәттә. Naşar yaktan bulsa, bir birinci fırlaşta ok taşlap gidem alarda. Туғаным кері қауыл шынлап та ғашық болған. Никахлашу турында сөйлешу үшін қызның атасын шетке алып кетті. Ханым нарда қыз артынан ерді. Бары тек бір гына маска тұрып қалды. Bu Claudio. Kıyafetinden tanıyım. Siz Benedikt efendi mi? Tanıdınız. Nət üzə? Siz benim туғаным білән бик якын мөнәсәбәттә. Ol ярыға ғашық болған. Өтінәм сізден, нешік болса да қыздан аны бездірге тырышығыз. Нәсілі бойынша олаңа тең түгіл. Сіз бұл ішті изгі рөл ойнай аласыз. Ona ғашық екенін қоян білесіз? Сүйем деп қызға ант еткенін өзім ишеттім. Мен де ишеттім. Bugün kişuk ile birge ezrimin deyip ant etti. Aydagiz, залға кірамыз.
Бенедикт булып җавап биргән чакта Клавдия колагына шомлы хәбәр керде. Димәк, принц үзе өчен тырышып йөри. Мәхәббәттә тик үзеңә генә таян. Ярдәм көтмә һичбер кемнән. Гүзәллек сихри, ул әсир итә. Ә мин шуны онытканмын. Сау бул, Геро. Граф, Клавдио. Нәк үзе. Кадалдыгыз иш. Герагызны принцләктіріп алды. Игілігін күрсен. Сіз тірлік сатушы намыслы сәудәгәрдә сөйләшәсез. Үгіз сатқашаларда шулай диләр иш. Әйтегізші, принцны шулай тіп башына отыртасын көткән едігізме? Үтінәм сізден. Қалдырығыз мені. Бу инде теге суқыр ит сатушының соғышуына ошый. Қарақ мала итні шәлдіргәш ул бағананы қайнай. Егер де китмәсәгіз, мен өзім китәм. Ай, бишара атылған қыш. Қазір барып қамышлар арасына псар. Шонысы ғажап. Беатриче туташ мені білі де білмейді екен. Принц шамақайы. Ярый, мен мұның үшін ала білірмін. Граф, қайдасы граф. Әфәндім, граф қайда, граф. Дұрсыңын айтсам, Жанабы Ғали мен аның алдында ғайбәтші рөлін ойнадым. Мен аны шыратқанда ол ташланған жұрт шекілді көңілсіз еді. Әйттім, мен аңа һәм дұрыс әйттім дей білем. Сіз, Жанабы Ғали, яш қызның илтифатын қазанға ешкен дедім. Аны қана шабықларға керек деді мен аңа. Шабықларға? Нишін, аның нинди ғайбы бар? Мәктеп баласыдай ақмақлық ішеген. Ол қыш ұясы таптым деп иптешіне көзеттен. Әтігесі ұрлап кеткен. Ұшанған үшін шыбықларға ма? Мұнда бейт ұрлаушы ғайыплы әфәндім. Шолай да менің ойлауынша бір бәйлем шыбық сіздің икіңізге де зиян етмес еді. Аны бейт, сіз ұрлағансыз, Жанабы Ғали. Қарағызын әфәндім. Мен бейт ол қышларны сайрарағына үйретем. Анары кері иесіне тапшырам. Аларның сайрауы сіздің әйткен сөзігізге ауаздаш болса, сіз намыслы кіші. Қарағызаны, Бенедикт әфәнді. Беатриче туташ сізге бик ашулы. Аның білән бейген егіт аңа. Имештір сіз аның турында нашар фикір ертәсіз деп әйткен. Аның өзінің әйткен сөзлеріне бүкәнді түзмәс. Жапырақтары қырып барған имәнді аңа жауап бермей қалмас. Хатта битімдегі маскымда жанланып кетіп қысқырырға әзіреді. Янында мен өзім екені сезмей жатырдымды мені масқалларға. Имеш мирн, принц шамақайы. Имеш көзге сүрен хавадай іш пішіргіш көңілсіз. Имеш фәлән, имеш тіген. Тілі тілге жүкмей, шондай тергей. Әрбір сөзі хәнжер. Сүзлері сойып жарақатлы. Жәннәтіні біріне етіп білселер де Жанабы Ғали мен аңа үйленмәс едім. Әфәндім, әна өзі. Bir яқтан Клавдио, Геро һәм Леонато, икенче яқтан Беатриче керәләр. Әна өзі. Жанабы қыз мен жер шетіне кетердей бірер еміш қошмасына. Ол обырлы қыз білін бірнеше сөз әйтушіге жеңілірек болайды. Бармы меңа бірер емішіғыз? Менен бірден бір тіләгім сіздің білән бірге болып кәйіфілену, әфәнді. Аллам сақласын. Мандай сей мен ашамай. Андай тілбістелерін жаным сеймей. Әфәндім, сіз қоя. Беатриче туташ. Сізге адресін айтайым, сіз Бенедиктның йөрәгеннән құлақ қақтыңыз. Бұл бек дұрыс, Жанабы Ғали. Ол бет йөрәген миңа вакытлыча бурычка гына беріп тұрған еді. Туташ, сіз аны сырты білән жерге салдыңыз. Тек ол мені генә сала күрмәсен. Ахмаклар тудырасым килмей. Емішігізді бітеп, мен сізге граф Клавдияны алып келдім. Нәрсә бу граф? Ни үшін сен мұндай қойғылы? Мен қойғылы түгіл, Жанабы Ғали. Алайса нәрсә? Ауырыйсыңмы? Ауырмайм. Граф қайғырмай да, шатланмай да, ауырмай да, сәләмәт тә түгел. Ул инсафлы, нәқ әфлис унтысы кебек. Һәм шундай ук сары, нәқ көнчеллек төсе.
Миңа калса туташ, сезнең сурәтләвегез бик дөрес. Инде алай икән, мин ант итеп әйтәм, егетне хыяллы саташтырган. Борчылмагыз, Клаудио! Мин сезнең исемнән Герога тәкъдим ясадым. Ул кабул итте. Атасы белән сөйләшеп, аның ризалыгын алдым. Туй көнен билгеләгез дә, Алла бәхет бирсен үзегезгә. Граф, кызымны һәм бүтән мөлкәтемне сезгә тапшырам. Герцог җәнаплары җайлады бу никахны. Хак Тәгалә үзенең фатихасын бирсен. Амин. Әндәшегез, граф. Хәзер инде сезнең сүз. Шатлыкның иң гүзәл хәбәрчесе әйтми тору. Әгәр дә мин үземнең бәхетле икәнемне әйтеп бирә алсам, мин бәхетле булмас идем. Гера, мин сезнеке булган шикелле, сез минеке. Үземне мин сезнең белән алмашам. Һәм бу алмашу миңа шиксез шатлык, шиксез бәхет. Хәзер инде син әйт, сеңелкәем. Әйтә алмасаң, үбеп авызын тымала. Ул да бер сүз әйтә алмасын. Чыннан да туташ, сез искиткеч, шат табигатьле. Әй, җанабы Гали, мин үземнең бишара акылсыз йөрәгемне һәр нәрсәне яхшы яктан кабул иткәнлек өчен чын ихластан рәхмәт укыйм. Туганым хәзер графка шапырт кына аның йөрәген яулап алганлыгын әйтә. Бу бик дөрес, туганым. Менә без туганлаштык та. Я Рабби, тагын туй. Мин бишарадан башка барлык кызлар кияүгә чыга. Хәзер миңа бер пишмакка утырып, ир бирегез, миңа ир бирегез дип кычкырасы гына калды. Беатрич, туташ, мин сезгә ир табам. Аны миңа әтигез табып бирсә икән. Әтигезнең сезгә ошаган берәр туганы юкмы? Миңа чыгасыгыз киләме? Юк, җанабы Гали. Һәр көнне куллану өчен сез артык кыйммәтле. Кичерегез, җанабы Гали. Кичерегез. Табигатым шундай инде минем. Җыен тузга язмаганлыгыр дим. Бер җитди сүзем юк. Киресенчә. Мин дәшми торуыгызны теләмәс идем. Шаянлык сезгә бик килешә. Сез һич шиксез күңелле сәгатьтә тугансыз, туташ. Юк шул, җанабы Гали. Әнкәй мине тапканда бик каты кычкырган. Нәкъ шул вакытта күктә йолдызлар биегән. Нәкъ шуның астында туганмын инде мин. Сеңелем, мин сезгә бәхет телим икегезгә дә. Сеңелкәем, мин кушкан йомышны үтәсәң иде. Кичерегез, абзыкай. Кичерегез, җанабы Гали. Ярый, сеңелкәем, ярый. Бар. Кичерегез. Бар. Намусым белән ант итәм. Гаҗәеп күңелле кыз. Ая, җанабы Гали, күңел чөнкелеге аңа бөтенләй җитдиргә була. Ул бар тик йоклаганда гына җитди кыяфәткә керә. Анда да һәр көнне түгел, кызым әйтә, Беатрича төшендә әллә нинди әкәмәт вакыйгалар күрә дә шаркылдап көлеп уяна ди. Йөргә чыгу турында ишетәсе дә килмиме? Һич, мыскыллы көлеп кияүләрен качырып бетерде инде. Бенедиктка менә дигән хатын булыр иде. Я Рабби, җанабы Гали, бер атна эчендә чәнечкеле сүзләр белән бер-берсен акылдан яздырачак. Граф Клаудио, туй кайчан, туй? Иртәгә, җанабы Гали. Я, кадерле улым, дүшәмбе көненнән дә алда була алмый. Төгәл бер атнадан соң. Алайданы миңа туйның барлык шартын җиренә җиткерү өчен бу вакыт аз булачак. Күрәм, кичектерү турында ишеткәч, башыгызны чайкап куйдыгыз. Менә күрерсез, вакыт сизелми дә үтеп китәчәк. Мин шул арада Геркулесның бер батырлыгын эшләп ташларга тиеш. Бенедикт әфәнде белән Беатрича туташ арасында ялкынлы мәхәббәт хисе тудырырга һәм туйларын булдырырга. Эшегез дә миңа булышсагыз, бу һич шиксез барып чыгачак. Я Рабби, Ходаем, җанабы Гали, моның өчен 10 көн рәттән йокламаска туры килсә дә, мин сезнең игътибарыгызда. Мин дә шулай, җанабы Гали. Сез дәме, сөекле Геро? Туганыма әйбәт ир булсын өчен, мин әдәп киртәсенә сыя торган теләсән инде йомышны үтәргә дә риза. Минем белүемчә, Бенедикт начар егет түгел. Аның хакында һич шикләнми шуны әйтә алам. Затлы нәселдән, сыналган батыр, менә дигән намуслы егет. Беатрича туташ Бенедиктка гашыйк булсын өчен ни эшләргә икәнен мин сезгә өйрәтермен. Әйдәгез минем арттан. Мин сезгә хәйләмне сөйләп бирәм. Хәйбитеп алдан. Әйдәгез. Әйдәгез, әфәнделәр.
Leonato yurtында bir бүлмә. Дон Хуан белән Барачио керәләр. Демәк, бу дөрес. Клавдия Leonato кызына әйләнә. Әйе, җанабы Гали. Ләкин мин моңа комачаулый алам. Һәрбер комачау, һәрбер киртә, һәрбер тоткарлык минем өчен дәва булыр. Ул минем кан дошманым. Син бу туйга ничек комачаулый аласың? Намуссызлык жолы белән, җанабы Гали. Ләкин шундый оста итеп, ул намуссызлыкны беркем дә белмәячәк. Бер-ике сүз белән аңлатып бир, ничек? Мин сезгә моннан 1 ел элек сөйләгән идем шикелле. Мин Гераның асравы Маргарита мәрхәмәтеннән файдаланып киләм. Хәтерлим. Мин аннан төннең теләсә кай сәгатендә Гераның йокы бүлмәсе тәрәзәсеннән күренүен сорый алам. Туйны таркатуга моның нинди катнашы бар? Соң шушыннан агу бүлеп чыгару. Ансы инде сезнең эш. Туганыгыз, принцка барыгыз, туп-туры әйтегез үзенә. Һәммәбездә хөрмәт иткән данлы Клавдияга, сәберле бирүче шакшы Гераны димләп, үз намусыгызга үзегез тапшырасыгыз дигез. Моңа мин нинди дәлил китерә алам соң? Дәлилме? Принцны алдау, Клавдияны шыгырыннан чыгару, Гераны хур итү, Leonatoны үтерү өчен җитәрлек була. Әллә азмы? Бәгырьләренә ут салу өчен мин барсына да әзер. Барыгыз. Дон Педро һәм граф Клавдия белән аерым-аерым сөйләшергә җаен табыгыз. Минем белән Гера арасында мәхәббәт бәйләнеше барлыгын беләм дигез. Сүзләрегездә һәр икесен аеруча ихтирам сизеп торсын. Принц туганыгызның намусына тап төшмәсен. Аның дусты гыйффәтсез кызга өйләнеп, хур булмасын дип кенә бу яшерен сирне ачарга мәҗбүр булдым дигез. Алар моңа дәлилсез ышанмаслар билгеле. Иң төпле дәлил итеп, шуны әйтегез. Алар Гераның йокы бүлмәсе тәрәзәсендә мине күрә алалар. Мин анда Маргаритага Гера дип, ә Маргарита миңа Барачио дип эндәшәчәк. Сез менә аларга иртәгә туй дигән кичне күрсәтегез. Мин эшне шундый итеп оештырырмын. Ул чагында Гера үз бүлмәсендә булмас, һәм алар кызның бузыклыгына тәмам ышанырлар. Көнләшүгә төпле нигез салыныр, туй үзеннән-үзе таркалыр. Котышкыч нәтиҗәгә алып барса да, мин бу эшкә алынам. Эшеңне кирәк кадәр пөхтә итеп оештыр. Моның өчен сиңа 1000 алтын. Барыгыз. Гаепләгәндә нык торыгыз. Ә мин үз эшемдә сынатмам. Барып белим әле. Туй нинди көнгә билгеләнде икән? Leonato йортының бакчасы. Бенедикт ялгызы. Гаҗәп! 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 Башкаларның мәхәббәттән җүләрләнүен күреп, шуларның җүләрлегеннән көлеп йөргән кеше кинәт үзе гашык була. Үзе адәм мәсхәрәсенә кала. Әбит граф Клавдия нәкъ шундый хәлдә. Бер кыз бик тә гүзәл. Ләкин мин җигелмәдем. Икенчесе акыллы, мин бирешмәдем. Өченчесе игелекле, акылымны җыймадым. Бөтен гүзәл сыйфатларны үзенә туплаган хатын-кызны чыратмыйча торып, берсенә дә илтифат итмәм. Менә принц белән Купидон әфәнде. Беседка яшерен имәде. Дон Педро, Клавдио, Leonato, алар артыннан Бальтазар һәм музыкантлар керә. Я, нишлибез инде, әфәнделәр? Музыка тыңлыйбызмы, ә? Ая güzel. Тыңлыйк әле, җанабы Гали. Һич нинди тын, музыка тыңлар өчен тын да булай. Күрдеңме, Бенедикт кая пыста? Күреп калдым. Музыка тыңлый-тыңлый, арт төлкене тузакка эләктерәбез без. Я, Бальтазар, җырла тагын шуны. Yani Baltazar. Жырла. Тавышың начар, җанабы Гали. Җырларга зинһар көчләмә. О, талантына шундый каты таләпчәнлек әлбәттә бу. Шын осталык галәмә. Я, җырлагыз инде зинһар. Бальтазар. Жырма инде. Эш булайга киткәч, җырлыйм инде. Ya. Хәзер илаһи җыры ишетерсез.
saklasın. Allah saklasın. Milas! Hayda, çırafanlar. Aybat, şerşesine şerşene bakalım. Yok, bir de başar tügel. Tığlarlık, bitmediler. Şanırlık, jerladın şanırlık. Tыңларлык. Әгәр эт шулай буласа, аны тотып басарлар иде. Алла сакласын, моның тавышы берәр бәла китермәгәе. Ey elbette. Koralı, Baltazar. Sen bizge en heybet müzikantlarını tap. Biz irtege tam aldından geri tutaş terezesi dibinde serenado iştirmakşı bularız. Ey şol Baltazar, ey! Tırışırmın Cenab-ı Gazi! Tırışırmın Cenab-ı Gazi! Yaxşı Baltazar, yaxşı. Koralı, Leonardo, ne silediniz siz bugün? Kardeşiniz Beatrice, Benediktka aşık bulgan dediniz mi? Ey, Cenab-ı Ali. Lakin min ul kızны kimge bolsa da aşık bulur deyip hiç de oylamaydım. Мен de en gajeplendirgeni şu. Benedikt aşık bolgan. Ol bir tane ölüp düşman kuraydı. Менә кайдан исә икән ул җил? Dürüsün aytayım Cenab-ı Gali, men ne deyip uylarga da bilmeyim. Lakin kızanı şaşıp yarata. Hiç akılga sidirip bulmuyor bit bana. Belki yaratkan bulup kılanağına tırgandır ha? Şumaşı efendiler. Rabbi, Cenab-ı Gali kılana deysiz. Kılanıp işlengen yasalma hiç şul derecede tabii bulalamını. Andı hislerin nişik kursetasın ol. Nişik kursete. Ol oturada, ya Rabbi Cenab-ı Gali kızımın söylegenini işittiniz la varsa. Ey, işittik, şundan da şulay ey. Nerse, zinhar deyim. Siz beni gajeplendirəsiz. Min bir tane muhabbet hissine məngi birişmez deyip uylagan idim. Min de şulay antitirge ezridim Cenab-ı Gali. Bigrek de indi Benedikt akarata. Әгәр дә ул шалт сакаллы булмаса, мин алдаша дияр идем. Ләкин мондый мәхәббәт кыяфәтле картның ялганлавы мөмкин түгел. Ул үзенең хисләрен Benediktka белдердеме соң? Yok Cenab-ı Gali, hem bir kayşan da bildirmeyişegine antişe şul. Mine şul gazaplı da şul innanı. Bu dürüst efendiler. Son kızınızga etken işindi ol. Neşegende min onu her vakit mıskıllap kimsetip kilip hazır kiletkine sizni yaratam deyip yazayım deyip. Rahatını yazgan çakta Cenab-ı Gali yanadan ukanda ul şuna ihtibar eder. Hatını büktegeç Benedikt bilen Beatrice sözleri aslı üslü birsiz ne birisi yata iterdi. Mine efendiler. Siz Karim Tinchurn ismindagi Tatar davlat drama ham komediya teatr artistlari boshqaruvida William Shakespeare'ning G'avg'ali muhabbat ismli asari bo'yicha qo'yilgan spektaklning birinchi ulushini tingladingiz. Uning ikkinchi ulushi ertaga 15 soat 10 minutda yangrayacak. Adabiy dramatik topshiruvimiz bugunga shushining bilan tamam. Qozon Siley. Xayrli kun, hurmatli radio tinglovchilar. 15 soat 10 minut. Siz Tatariston radiosining yakshanba topshiruvlarini tinglaysiz. Adabiy dramatik topshiruvimizni boshlaymiz. Hozir biz sizning e'tiborga Karim Tinchurn ismidagi Tatar davlat drama ham komediya teatr artistlari boshqaruvida William Shakespeare'ning G'avg'ali muhabbat ismli asari bo'yicha qo'yilgan spektaklining ikkinchi ulushini taqdim etamiz. Abdulla Shamuqov tarjimasi. Asarni sahnaga qo'yuvchi rejissyor Raul Tumashev. Rollarni boshqaralar: Don Pedro, Shamil Minnullin, Claudio, Haris Tuhvatulla, Leonardo, Rabit Batulla, Don Juan, Ildus Ahmedjan, Benedikt, Halil Mahmutov, Beatrice, Islamia Mahmutova, Gero, Alfiya Hasanova, Antonio, Zafar Harisov, Ursula,
Зулейха Хакимова, Маргарита Гульшира Закирова, Бальтазар Фанауил Галиев, Кизил Гата Нуруллин, Шукмар Самат Валитов. Бірінші сақшы Фанауил Галиев, икінші сақшы Нураттин Нажмиев, Сарқатип Тахир Нуруллин, Конрад Разил Сибгатуллин, Барачио Радиф Сағдый, Монах Тимирзин Нуров, Шапқын Роберт Муртазин, алып барушы Файруза Исхақова. Леонато йортында бер бүлмә. Дон Хуан белән Барачио керәләр. Демәк, бу дөрес. Клавдия Леонато кызына әйләнә. Әйе, җанабы Гали. Ләкин мин моңа кымашаулый алам. Һәрбер кымашау, һәрбер киртә, һәрбер тоткарлык минем өчен дәва булыр. Ул минем кан дошманым. Син бу туйга ничек кымашаулый аласың? Намуссызлык жолы белән, җанабы Гали. Ләкин шундый уста итеп, ул намуссызлыкны беркем дә белмәячәк. Бер-ике сүз белән аңлатып бир, ничек? Мин сезгә моннан 1 ел элек сөйләгән идем шикелле. Мин Гераның асравы Маргарита мәрхәмәтеннән файдаланып киләм. Хәтерлим. Мин аннан төннең теләсә кай сәгатендә Гераның йокы бүлмәсе тәрәзәсеннән күренүен сорый алам. Туйны таркатуга моның нинди катнашы бар? Соң шушыннан агу бүлеп чыгару. Ансы инде сезнең эш. Туганыгыз, принцка барыгыз, туп-туры әйтегез үзенә. Һәммәбездә хөрмәт иткән данлы Клавдияга, сиберлеп йөрүче шакшы Гераны димләп, үз намусыгызга үзегез тап төшерәсегез дигез. Моңа мин нинди дәлил китерә алам соң? Дәлилме? Принцны алдау, Клавдияны шыгырыннан чыгару, Гераны хур итү, Леонатоны үтерү өчен җитәрлек була. Әллә азмы? Бәгырьләренә ут салу өчен мин барсына да әзер. Барыгыз. Дон Педро һәм граф Клавдия белән аерым-аерым сөйләшергә җаен табыгыз. Минем белән Гера арасында мәхәббәт бәйләнеше барлыгын беләм дигез. Сүзләрегездә һәр икесен аеруча ихтирам сизеп торсын. Принц туганыгызның намусына тап төшмәсен. Аның дусты гыйффәтсез кызга әйләнеп, хур булмасын дип кенә бу яшерен сирне ачарга мәҗбүр булдым дигез. Алар моңа дәлилсез шамастар билгеле. Иң төпле дәлил итеп, шуны әйтегез. Алар Гераның йокы бүлмәсе тәрәзәсендә мине күрә алалар. Мин анда Маргаритага Гера дип, ә Маргарита миңа Барачио дип эндәшәчәк. Сез менә аларга иртәгә туй дигән кичне күрсәтегез. Мин эшне шундый итеп оештырырмын. Ул чагында Гера үз бүлмәсендә булмас, һәм алар кызның бузыклыгына тәмам ышанырлар. Көнләшүгә төпле нигез салыныр, туй үзеннән-үзе таркалыр. Котышкыч нәтиҗәгә алып барса да, мин бу эшкә алынам. Эшеңне кирәк кадәр пөхтә итеп оештыр. Моның өчен сиңа 1000 алтын. Барыгыз. Гаепләгәндә нык торыгыз. Ә мин үз эшемдә сынатмам. Барып белим әле. Туй нинди көнгә билгеләнде икән? Леонато йортының бакчасы. Бенедикт ялгызы. Гаҗәп! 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 Башкаларның мәхәббәттән җүләрләнүен күреп, шуларның җүләрлегеннән көлеп йөргән кеше кинәт үзе гашык була. Үзе адәм мәсхәрәсенә кала. Әбит граф Клавдия нәкъ шундый хәлдә. Бер кыз бик тә гүзәл. Ләкин мин җиңелмәдем. Икенчесе акыллы, мин бирешмәдем. Өченчесе игелекле, акылымны җыймадым. Бөтен гүзәл сыйфатларны үзенә туплаган хатын-кызны чиратмыйча торып, берсенә дә илтифат итмәм. Менә принц белән Купидон әфәнде. Беседка яшерен имәде. Дон Педро, Клавдио, Леонато, алар артыннан Бальтазар һәм музыкантлар керә. Я, нишлибез инде, әфәнделәр? Музыка тыңлыйбызмы, ә? Ая güzel. Тыңлыйк әле, җанабы Гали. Һич нинди тын, музыка тыңлар өчен тында булай. Күрдеңме?
Бенедикт қояпыста. Көріп қалдым. Музыка тыңлай, арт түлкіні тұзаққа іліктіреміз біз. Я, Бальтазар, жырла тағын шуны. Ялы, Бальтазар. Жырла. Дауышың нашар, Жәнәбі Ғали. Жырмаңызарға зинһар кішілемін. О, талантына шундай қаты тәләпшәнлік әлбәттә бұ. Шын ұсталық ғаламән. Я, жырлағыз инде зинхар. Бальтазар. Тұрма инде. Іш бұлайға кеткәш. Жырлаймын. Ya. Hazır ilahi jırı iştirsiz. Allah saklasın. Haybət, jırafənlər. Haybət. Jırşısın našar, Жәнәбі Ғали. Yox, bir dana şart түгел. Tınlarlıq, biləndiler. Şanırlıq, jırladın, şanırlıq. Tınlarlıq. Eğer et sulay olasa onu tutup asarlar ya. Allah saklasın bunun kavuşu birer bele giydirmegeyi. Ey elbette. Koralı, Baltazar. Sen bizge en aybet muzikantlarını tap. Biz irtege taң aldından geri tutaş terezesi tibinde serenado uyuşturmakçı bulabız. Ey, şol Baltazar, ey. Tırışırmın, Жәнәбі Ғали. Tırışırmın, Жәнәбі Ғali. Yaxşı Baltazar, yaxşı. Koralı, Leonardo, ne siladınız әлі siz bugün? Kardeşiniz Beatrice, Benedikt'ka aşık bulgan dediniz mi? Ey, Жәнәбі Ғали. Ләкин мен ул кызны кемгә булса да гашыйк булыр дип, hiç de уйламыйдым. Мен de en gajeplendiriğini şu. Benedikt'ka aşık bolgan. Ol bit аны ölüp düşman kuraydı. Mene koydan ise iken ol jil. Dürüsün aytayım Жәнәбі Ғали, men ne dep oylarga da bilmem. Lekin kızını şaşıp yarata. Hiç akılga sidirip bulmay bit mene. Belki yaratkan bulup kılanağına tırgandır ha? Şuna şey efendiler. Rabbi, Жәнәбі Ғали kılana disiz. Kılanıp işlengen yasalma hiç. Şul derecede tabii bula alamını. Andı hislerin nişik kursette asın ol. Nişik kursette. Ol oturada, ya Rabbi Жәнәбі Ғали kızımның söylegenini işittiniz la varsa. Ey, işittik, şundan da şulay, ey. Nerse, zinhar deyim. Siz beni gajeplendirirsiniz. Min bir tane muhabbet hissine məngə birişməz deb oylagan idim. Min de şulay antitirge ezridim Жәнәбі Ғали. Bigrek de indi Benedikt akarata. Eğer de ol şalt sakallı bulmasa min aldaşa diyer idim. Lakin bunday muhabbet kıyafetli kartının yalganlığı mümkün değil. Ol özünün hislerin Benedikt'ka bildirdemesen. Yok Жәнәбі Ғали, hem bir koyşan da bildirmeyişegine antişe şul. Mine şul gazaplı da şul innanı. Bu dürüst efendiler. Son kızınızga etken işindi o. Neşegende min onu her vakit mıskıllap kimsetip gelip hazır kiretkine sizni yaratam deb yazayım deb. Hatını yazgın çakta Жәнәбі Ғали yanadan uqanda ul şuna ihtibar eder. Hatını vüktügeç Benedikt bilen Beatrice sözleri aslı üslü birsiz ne birisi yata iterdi. Mine efendiler. Şundan tüzlenedi ingri, ükremişili, üzün özü kıyını şeşlerin yılkıbi. Ey süyüklüm Benedikt. Ya Rabbi keşbir miğa dip dağalar okuydu efendiler. Vallahi şulay kızım şulay dey Жәнәбі Ғали. Kız көңілдеген өзі әйтергә теләмейкен, Benediktка мұны кім де болса başqa бірәу әйтергә тиеш. Неге Ғали жәнәп? Ул бит мысқыл айтып күләр генә. Мысқыл айтса, мұның шыраны асып отыру да аз.
Ул менә дигән кыз, сикемле кыз һәм һичшиксез игелекле. Шуның өстенә искиткеч акыллы. Бенедиктны яратуын исәпләмәсәң, һәр яктан акыллы. Ах, Җәнәб Гали, шундый нәфистән дә акыллы дәрт керешкән чакта, дәрт җиңәчәк дип бергә каршы унны куеп бәхәсләшергә була. Ох, әфәнделәр, әгәр дә ул мәхәббәт хисен миңа юнәлтсә, мин бер ни дә уйламыйча өйләнер идем. Ай-һай, Җәнәб Гали, килешер микән сезгә? Сез ничек уйлыйсыз? Герайда Беатрича һичшиксез үләчәк ди. Ул үзүк, әгәр дә мине Бенедикт яратмаса, мин үләм ди икән. Ул хаклы. Кыз аңа мәхәббәт белдерсә, аның мыскыллавы мөмкин. Бенедиктның тәкәббер икәнен беләсез ич. Ярый. Башта кызыгыздан сорашыйм, ул ни әйтер? Шул арада вакыйга да сүрелә төшәр. Бенедиктны мин бик яратам. Ләкин ул үзе турында ныгытып уйлап, шундый гүзәл хатынга ни дәрәҗәдә лаексыз икәнен аңласын иде. Җәнәб Гали, Җәнәб Гали. Рәхим итәсезме әллә? Кичке аш өлгерде. Әфәнделәр, әгәр инде бу җәтнәгә дә эләкмәсә, мин бүтән бер нигә дә ышанмаячакмын. Әфәнделәр, хәзер инде кызга да шундый ук җәтнә куярга кирәк. Ушны кызыгыз белән аның асрауына тапшырсак, гаҗәеп кызык, менә дигән тамаша килеп чыгачак, әфәнделәр. Дон Педро, Леонато, Клавдио китәләр. Бенедикт яшеренгән җиреннән беседкадан чыга. Бу шаярту түгел. Сөйләшү бик җитди төстә барды. Алар барында кер аша белгәннәр. Беатрича миңа гашык булган. Буларның сүзе буенча, кыз мәхәббәтен белдерүгә караганда үлемне артыграк күрә. Мине сөю акыллы эш түгел, әлбәттә. Шулай ук моның өчен аны ахмак дип тә әйтеп булмый. Чөнки мин аңа ихлас күңелдән гашык булырга әзер. Кешенең зауыгы үзгәрмимени? Кеше бала чакта бик ярата башлаган ризыгын картайгач авызына да алмый. Мин бит егет килеш үләчәкмен дигән чагымда туйга кадәр яши алмам дип уйлыйдым. Юк, кешелек дөньясы артырга, үрчергә тиеш. Менә Беатрича килә. Беатрича килә. Якты кояш нуры белән ант итеп әйтәм, ул менә дигән кыз. Мин инде аның күзләрендәге гыйшык билгеләрендә күргәндәй булам. Мине үз ихтиярымнан тыш сезне табанга чакырырга җибәрделәр. Хезмәтегез өчен рәхмәт. Гүзәл Беатрича. Рәхмәтегезгә лаек булган хезмәтем рәхмәт әйтүегезгә караганда җиңелрәк. Авыр булган булса килмәгән булыр идем. Димәк, бу ямаш сезгә ниндидер ләззәт бирде. Әйе, шак кына. Сезнең ашыйсыгыз килми ахыры, әфәндем. Алайса, хушыгыз. Мине ихтиярымнан тыш сезне табынга чакырырга җибәрделәр. Манда ике яклы мәгънә бар. Рәхмәтегезгә лаек булган хезмәтем рәхмәт әйтүегездән дә авыр түгел. Аха. Манасы да. Юк. Бу салонны кызганмасам мин кабахат булып чыгам. Имансыз булыйм, әгәр дә бу кызны зөлф симәсәм. Рәсемен.
Табарга тырышым. Леонардо бакчасы. Маргарита! Урсула! Маргарита! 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 Егер кунак бүлмәсенә. Анда принц Беатрич һәм Клавдия сөйләшеп утыралар. Шыпырт кына әйтсен Беатричга. Без бакчада Урсула белән аның хакында серләшеп йөрибез диген. Син әйт аңа. Тусып тыңлап тордым диген безнең сүзне. Аулак беседкага кереп яшернегез диген. Үрмәле гөланда шундый укырып үскән, кояш нуры да керми, иштә дым караңгы диген. Безнең сүзне тыңлар өчен шунда пысып торсын. Тик ролеңне әйбәт итеп уйна. Я, бар, ышаныгыз. Хәзер килеп җитәчәк ул. Беатриша килеп пыскач, без икәүләп аллеяда арлы-бирле йөри-йөри Бенедикт турында гына сөйләшербез. Мин егетнең исемен телгә алу белән син мактарга тотынаны күккә чөеп. Ә мин шунда Бенедикт йөрәгендә гыйшык дерли. Беатриша туганыма гашыйк булган диярмен. Бакчада Беатрича күренә. Башлый әйдә. Күрәсеңме? Әнә. Болын шыпшыгыдай пысып кына килә безне тыңлар өчен. Кармак салып утырганда, иң кызыгы сак балыкның алтын сыман канатларын кыймылдатып, көмештә салсуны ярып, шул кармакка килүен күреп тору. Без Беатричаны да шулай каптырырбыз. Үрмәле гөл арасында пысып торсын. Башылмагыз туташ, мин һич тә сынатмам. Якынрак барыйк. Безнең сүзне ишетмичә калмасын. Юк. Бигрәк тәккә бер булып чыкты кызкайыбыз. Хылкы, фигыле шундый кырыс, кыядагы баш бирмәүчән лошын сыман. Ә Бенедикт аңа гашыйк булган диләр, дөресме икән? Принцта? Кияүем дә шулай диләр. Шуны сезгә аның үзенә әйтергә куштылармы? Әйе, үтенделәр. Тик аңлатты мин аларга. Әгәр дә сез Бенедиктны яратсагыз, ипләп кенә аңлатыгыз аңа дидем. Үгетләгез аны, мәхәббәтен, сөю хисен тырышсын ул җиңәргә. Бер кайчан да Беатричага белдермәсен. Нигә сез алай дисез? Бенедикт Беатрича түшәгендә ятарга лаек түгел дисезме? Валлаһи дим, лаек. Бенедикт ир кешегә тиеш булган һәр нәрсәгә лаеклы ул. Әмма ләкин менә мондый горур табигатьле хатын-кызның бер кайчан да булганы юк. Һәр нәрсәгә нәфрәт белән карый ул. Күзләре гел мыскылы ялтырыйлар. Үз акылын һәр нәрсәдән өстен салый. Шуннан башка бар нәрсә чүп. Сөю түгел, мәхәббәтнең ни икәнен аңламый ул. Ул үз-үзенә гашыйк. Ансы дөрес. Әгәр дә ул егетнең аңа гашыйк икәнлеген әйтсәк, мыскыл итеп көләчәк ул. Әйе, шулай. Мин дигән егет аңа тап булмасын. Акыллысы, яше, сөлек шикеллесе. Барыбер мәсхәрәгә калдыра ул. Шибәр булса, миңа сиңел булырлык ди. Кара тутлы булса әгәр, табигатьнең дәфтәренә ялгыш тамган тап ди. Озын буйлы булса, тупик башлы сөңге була. Тәбәнәге мөһердәге сүрәт була. Сүзчәне шалтырау, аз сүзлесе күзле бүкән. Хур итә ул, барында. Мондый талымлауны мактап булмый. Аның кебек үз сүзле, үгез күзле, төртмәтелле кешенеме? Һич кенә дә мактап булмый. Юк. Моны аңа кайсыбыз әйтә аласың? Мыскыл итеп кенә мине гүргә кертәчәк ул. Шулай булгач, Бенедиктның ялкын кебек мәхәббәт газабыннан акрынлап сүнүе артык. Мыскыл итеш, кытыкланып үлүгә караганда, булай үлү җиңелрәк. Шулай да әйтеп карага иде. Ни дип җавап бирер икән? Юк. Мин Бенедиктка барам, хисләреңне җиңәргә тырыш дип киңәш бирәм. Хәтта газиз туганымны каралтырда ялган хәбәр таратырга әзермен мин. Мәхәббәтне бер сүз белән сүндерерлек нинди сүз бар икән безнең телебездә? Юк, алай хурламагыз туганыгызны. Бенедикт икәүдән баш тартырга ул кадәр акылсыз булмас. Илебездә андый юк бүтән. Клавдионы санамасак әлбәттә. Зинһар мин ачуланмагыз, ләкин мине әйтергә тиешмен. Батырлыгы, матурлыгы белән Бенедикт әфәндене Италиядә беренче егет дип исәплиләр. Ансы шулай, дөрес, даны киң таралган. Ул данны өстенлеге белән алган.
Сезнең туйыгыз кайчан туташ? Туй иртәгә булсын иде. Әйдә, киттек. Күлмәкләрне карыйк әле. Кайсысын кияргә киңәш бирерсең син. Эләкте бит асыл кош ятма безгә. Беатрич ялгыз кала. Колакларым уттай яна. Чынмысың бу? Тәкәббер дип, төртмәтел дип әрлиләрме? Көлмим бүтән. Сау бул әшетел. Кызлык горурлыгым, даның чыкса да күтәр син хурлыгын. Сей, Бенедикт, сөячәкмен мин дә сине, әгәр дә син мине чынлап сөйсәң. Тапшырам сиңа кыргы йөрәгемне мин, чынлап сөйсәң кил, Бенедикт. Кулымнан җитәкләп илт никахка. Лайык егет диләр сине барсы да. Лайыклыгың мәгълүм миңа ансыз да. Леонату йортында бүлмә. Мин туйыгыз үткәнлегенә көтәм дә Арагонга кайтып китәм. Мин сезне озата барам, җанабы Гали, әгәр дә рөхсәт итсәгез. Юк, мин Бенедикттан үтенмәкче булам. Егетнең йөрәге нык. Теле үткен. Уенда ни, телендә шул. Әфәнделәр, мин хәзер элекке егет түгел инде. Мин дә шулай дим, әзрәк кенә җитдиләнеп төштегез шикелле. Гашыйк булган дип өметләним. Асарга кирәк бу җилкуарны. Тамырларында мәхәббәт хисен тиярлык бер генә тамчы җылы каны да юк бит аның. Бурына салынган икән, димәк, акчасы беткән. Тышымсызлый. Йолкып ташларга. Җен суккыры. Җен суккачта йолкырга. Теш сызлагана гына укыл дейсеңме? Ниндидер флюс яки шешешеңме? Киңәш бирү җиңел ул. Менә үзегез татысагыз. Мин әйтәм, ул гашыйк булган. Кием алмаштырырга яратуыңны исәпләмәсәң, мин анда гашыйкларга хас бер ни дә күрмим. Шулай. Һаман кием алмаштыра. Минемчә ул әле һәр хәлдә мәхәббәткә бирелеп акылын җуймаган. Туктагыз, әфәнделәр. Әгәр дә гашыйк түгел дибез икән, димәк без борынгыдан сыналып килгән билгеләргә ышанмыйбыз. Һәр көн иртән шәпәсен чистарта. Нигә дип уйлыйсыз? Шәш тарашка кергәнне күргәнегез бармы? Юк. Әмма шәш тарашның аңа кергәнен күрдек. Карагдан, карафандар, карагдан. Чыннан да сакалын кыргач ул яшьрәк күренә. Ул гына җитми хушбуй сыртына. Сизенмисезме нинди ис аңкый үзеннән? Әле ашык. Güzel егет гашыйк булган. Моңа төп дәлил моңлануы. Соң моңарчы битен шул кадәр юа идеме? Бизә идеме? Шаянлыга, тапкырлыга, моңлы сазының кылларына күчкән. Егетне хәле моңлы зарлы. Мәсьәлә ачык. Әфәнделәр, егет гашыйк булган. Әфәнделәр, мин аңа кем гашыйк икәнен беләм. Кем икәнен мин дә белергә теләр иде. Мөгаен, аны белмәгән кыздыр. Киресенчә, кыз аның бөтен кимчелекләрен белә. Шуңа да карамастан үлеп ярата үзен. Аны йөзе белән өскә каратып күмәргә туры килер. Бу сүзләрегез барыбер тышымсызлавын басалмас. Хөрмәтле сеньор Леонато. Тыңлыйм сезне. Әйдәгез минем белән. Сезгә әйтә торган унлап мәгънәле сүзем бар. Бу ахмак тел бистәләре аларны ишетергә тиеш түгел. Әйдәгез. Алар аны ишетергә тиеш түгелләр. Ант итеп әйтәм, ул Беатрич турында сүз кузгата. Һичшиксез Гера белән Маргарита Беатрич алдында уйныйсы комедияны уйнаганнар. Һәм хәзер инде ул икаю очрашканда талашмаслар да җанабы. Клавдия китте. Дон керә. Алла сакласын үзегезне, туганым һәм хөкемдарым. Хәерле көн, туганым. Бер генә минут вакытыгыз булса, сөйләшергә теләр идем. Икәүдән икәүме? Мөмкин булса. Клавдио. Hayır, граф Клаудио тыңласа да була. Минем сүзем аңа да кагыла. Ни бар? Җанабыгыз иртәгә никахлашмакчы буламы?
Siz məni biləsiz iş. Әгәр дә ул мин белгәннәрне белсә, мин моңа ышанып бетмәс идем. Берәр төрле тоткарлык булса әйтегез, үтенеп сорыйм. Принц сезне бик үз итә булса кирәк. Шуңа күрә ихлас күңелдән бу никахны оештырырга ярдәм иткән. Ләкин асылда бу ярдәм итү түгел, ярдәм итү. Нәрсә бу? Мин шуны сөйләргә килдем дә. Төрле тәхсил якларын читтә калдырыйк. Чөнки без булай да аның хакында бик озак сөйләшәбез. Гади итеп әйтсәк, кыз сөйрәшек. Ничек? Кем? Ярама. Нәк үзе Леоната кызы. Сезнең герагыз. Тагы башка әллә кемнәрнең герасы. Хыйфәтсезме? Аның ахлаксызлыгын аңлату өчен бу сүз артык йомшак булыр иде әлбәттә. Мин гыйфәтсездән дә түбән дияр идем. Бүген кичәйлегез минем белән. Иртәгә туй дигән көнне дә кәләшегезнең йокы бүлмәсенә тәрәзә аша кемнәр кергәнен үзегез күрәсез. Моның булуы мөмкин түгел. Бу хакта уйлыйсым да килми. Үз күзегезгә ышанырга теләмәсәгез, булганны булмады диярсез. Минем арттан ярыгыз. Мин сезгә җитәрлек күрсәтермен. Барысын да күргәч, ишеткәч, үзегез теләгәнчә итәрсез. Әгәр дә бүген төнне никахка комачаулардай ни дә булса күрсәм, мин аны иртәгә шул никахтан асы җирдә бөтен халык алдында адәм хур итәм. Амин. Башка да буларак, аны хур итү өчен сиңа кушылам. Барсын да үз күзегез белән күргәнчә кызны артык хурлыйсы килмәй. Төн уртасына кадәр сабыр итегез. Калган ягы үзеннән үз аңлашылыр. Көтелмәгән афәтләр көнем. Котышкыч бәхетсезлек. Хурлыктан котылыш шатлыгы диячәксез соңыннан. Шәһәр урамы. Төн. Кизү, шукмар һәм сакчылар керә. Димәк, сез тугры һәм намуслы кешеләр. Әлбәттә, шулай булмаса, Алланың шәфкатеннән мәхрүм булып, алар җәһәннәмгә алагырлар иде. Әгәр дә хыянат итсәләр, аларны җәһәннәмгә алактыру гына аз булачак. Аларны бит принц сакчысы итеп сайлаганнар. Ярый күрше, буйрык бир үзләренә. Димәк, сезне полициягә иң лаексыз кешеләр дип сайладылар. Әфәндем, чөнки без икебез дә укый яза белмибез. Безнең беребезне сылык кесәле дип, икенчебезне таш күмер дип йөртәләр. Ник яхшы? Якынрак кил таш күмер күрше. Ходай сиңа матур исем биргән. Буйсында мөхәббәт, онысы язмыштан. Яза белү инде, табигатьтән. Бездә, әфәндем, һәр икесе дә дисезме? Алайса, ал әфәндем фонарны. Сезгә бирек шул. Урамда силкенеп суңга калып йөрүчеләрнең барысында принц исеменнән тотасыз, барысында принц исеменнән туктатасыз. Туктарга теләмәсә? Соң ул вакытны сез аңа әһәмият бирмәгез. Нидә билсен? Шуннан бөтен сакчыларны җыеп алыгыз да, кабахәт бәндәдән котылдык дип Аллага дуга кылыгыз. Синең буйрыкка буйсынмагач, димәк ул принц кешесе түгел. Принц кешесе булмагач, аның аларга кирәге дә юк. Аннан урамда шау-шу куптармагыз. Чөнки тәңге сакчыларга лыгырдарга ярый, ләкин рөхсәт ителми. Нигә лыгырдарга? Без гырылдарбыз гына. Беләбез ишинде сакчыларның нишләргә тиешлекләрен. Син дөнья күргән тәҗрибәне сакчы кебек сөйлисең. Минемчә дә шулай. Йоклаган кеше гынах кылмый. Шулай. Бараксаны, сөңгеләрегезне чалдырмасыннар. Аннан
Ondan sıraxonalarga kirib chiqqansiz. Esirib yotib qoluvchilar bo'lsa, ularni quvib qaytarasiz. Qaytırga tilemese? Tilemese, qo'g'ilmag'iz. Yota bilsin shunda o'ynagancha. Agar qadar rizo bo'lmasa, yolg'ishqanmiz ekan deysiz. Qo'roqni jiratsangiz, vazifangizdan chiqib, siz ondan shikkan olasiz albatta. Lekin mening o'ylovimcha, onday kishi bilan baylanishmay yaxshiroq bo'lar. Agarda biz onun shin qo'roq ekanini tag'ayin bilsak, qo'lga olirga yaraymi? Shin qo'roq ekanini bilsangiz, vazifangizdan chiqib, siz onu elektira olasiz albatta. Lekin mening o'ylovimcha bulay, digitga qo'g'ilsang pichiralasin. Siz onu elektriksiz albatta. Lekin siz amarga o'zining yetizligini ko'rsatirga, qo'lingizdan ishqirib qochib ketarga yirik berasiz. Ey, turgan qayım. Seni merhametli kishi deb yirtulari yo'qqagina tugil ekan shu. Durust. Men o'z erkim bilan etni de solmas edim. Kishining yurakda ozgina namusi qolgan bo'lsa. Tunla biror yerda bola jilaganini eshitsangiz, enkesin uyatınız, tinchlandirsin. Uyanmasa? Uyanmasa tinchqira o'tib ketasiz. O'zi qichqirib uyatsın. Soriq o'z baranining tovushini eshitmasa, bozov tovushini eshitmaydi, eshitmaydi. Bular manası durust. Ondan mana sizning vazifalaringiz shu. Hatta siz o'rinsiz yerda butalsa, prinsning o'zini da qo'lga tushira olasiz. Yo'q, menga qolsa, vallahi deb aytam, u qadar ulfni buldira olmaydi. Buldira. Yo'q, buldira. Baqashabiz. Tik prins janoblarining ruxsati bilan. Chunki tungi soqchilarga kishilarni xurlarga yaramay, pulga olib, qo'lingni xurlavla. Vallahi deb aytam, durust mana shulay. Mana ey. Singale, siz meni bu. Gittik, ko'rshi. Ayda, gitdi. Ayda. Shulay, yigitlar, sizga xayrli tun tilayman. Eng muhimi chiqsa, meni chaqirasiz. O'zingizning aqlingizga tayanig'iz, iпташlaringizning kengashina quloq soling'iz. Gittik, ko'rshi. Gitdik. Tag'in birgina so'z. Leonard efendi yurtuna ko'z soling'iz. Chunki yonda ertaga to'y, ig'izig'i bo'luvi bor. Gittik, ko'rshi. Gitdik, ayda. Qarang'izlar. Singlaringizni shaldirmasinlar. Ayda, ko'rshi. Gitdik. Kizil bilan Shukmar ketalar. Borachiyo bilan Konrad ko'rina. Ey, Konrad. Sen qo'ya. Munda, tirsang yonында. Ayda bunda shiqqa kiring, yomg'ir toma. Shuni bil, bugun men xo'jamdan Xuanga 1000 oltinlik ishladim. Qabahatlik uchun shu qadar qiymat to'laylarmi? Sen qabahatlik shunday boy bo'la olamı deb so'ra. Boy qabahatning yorligiga yumushi tushsa, yorli ondan tilasa ko'p so'raylar. G'aja, shuni bil, bugun men Gerning asrov Margarita bilan muhabbat sotishgan bo'ldim. Shunda ana Ger deb indashdim. U menga Gerning yo'q bo'lmas tarsasidan 1000 martabatini shiqatiladi. Yo'q, men o'z boshimdan kechgan xalimni ochar so'ylayim. Inglizlar prins ham Claudio, mening xo'jam, shavlashib bizning muhabbat sotganda shitdan kuzatib tururlar turumda so'yarga kerak edi. Ularni yertib olib kelishi mening xo'jamdan Xuan. Ular Margaritani Ger deb bildilarmi? Yaxshi, prins bilan Claudio. Aytigi shayton xo'jamdan Xuanni aytam. Margarita ekanini yaxshi bildi. Ularni tinglab yotgan soqchi sikirib tura. Claudio shu qadar yosidi. Ertaga men Gerni shirkavda butun xalq oldida xo'ytam deb chiqib yurdi. Shundan tutdi. Hey! Qo'lon! Biz bunda otishqa jinoyat ochdik. Tug'onlar.
Җибәрик безне, безләр шашадыксың. Шәбешкә килеп каптык, сөңгеләргә төртелдек. Әйдә. Героның бүлмәсе. Бүлмәдә Геро, Маргарита, Урсула. Урсула, Беатрича туганымны уят. Хәзер туташ. Әйт, монда килсен. Яхшы. Миңа калса, икенче як әйбәтрәк булыр иде. Юк. Башкасын ки, мин менә шушысын киям. Ышаныгыз, мин салай ук түгел, чынлап әйтәм. Туганыгыз да шуны ук әйтер. Туганым Юләр, син дә шулай ук. Әмма яңа баш киемегез миңа бик ошый. Тик чәчегез аз гына карарак булса иде. Әмма яңа күлмәгегез менә дигән. Менә мин Милан Герцег хатынның мактаулы күлмәген күрдем. Әйе, аны бик матур диләр. Ой, байлыкка бай, ләкин сезнеке белән чагыштырганда төнге халат. Шатлык белән кияргә язсын. Нигәдер күңелгә бик авыр бүген. Тиздән тагын да авырая төшәр, ир бит ул. Шактый авыр. Фу, ничек уялмыйсың? Нигә миңа ялырга? Начар сүз әйттеммени? Ир белән хатын турында шундый сүз әйтелгән икән, монда һичбер зарар юк. Әнә, Беатрича баштан сорагыз. Хәерле иртә, туганым. Хәерле иртә, сөеклем Геро. Туганым, сиңа ни булды? Тавышың нигә мондый кайгылы? Бүтән төрле тавышымны югалттым ахыры. Сәгать 5 тулып килә, туганым, сиңа әзер булырга кирәк. Кәефем бик начар. Кардуис Бенедиктус чәчәген алыгыз да, йөрәгегезгә куегыз. Күңел булганудан менә дигән дава. Шайтан, таягы белән сукты. Бенедиктус? Нигә Бенедиктус? Бу нинди ишарат, шуның белән ни әйтмәкче буласыз? Бәлки сез Беатрича туташ гашык булган дип ишара итәсездер. Юк, валлаһи дип әйтәм, андый башыма да килгәне юк. Аның хәрүне чынлап турып уйларга мин әле акылдан шашмаган, уйламыйм да уйлыйсым да килми. Башка килгән ул әллә кайлар калып чыгу ихтимал. Әйтик, сез гашык булгансыз, яки гашык булачаксыз, яки гашык булуы ихтимал дип мәгълүматлыгы бар. Ләкин моны уйыма да китермим. Хәер, бер кайчан да гашык булмам дип антлар иткән Бенедикт әфәнде нишләде? Үзгәрде дә куйды, чыныр булды. Сез дә шулай үзгәрә алырсызмы, белмим. Ләкин сез дөньяга башка хатын-кызларча карый башладыгыз. Кара нинди синең телеңә? Ыстардың. Җилдерепме, җилдерә? Диешли якка җилдерә. Туташ, әзерләнегез. Шәһәрнең бөтен кавалерлары сезне чиркәүгә сатырга дип киләләр. Сөекле туган әйдәгез. Сөекле Маргарита Урсула. Әйдәгез. Миңа киенергә ярдәм итегез. Әйдәгез. Леонардо йортындагы бер бүлмә. Леонардо, Кизил һәм Шукмар керәләр. Әфәндем. Миннән сезгә ни кирәк, хөрмәтле күрше? Менә әфәндем, сезнең белән кечкенә генә конференция узрасы бар иде. Сезгә багылып. Тик кыскарак тот, зинһар. Вакытым шулай, бик мәшәкатьле чагым. Ансы бик дөрес инде, әфәндем, ансы бик дөрес. Вакыты шундый инде, әфәндем. Ягез, ни бар, дуслар? Менә Шукмар кызы сөйләп бирер, әфәндем. Ул карт кеше инде, акылда инде аның мин теләгәнчә үк үткер түгел. Алланың ярдәме белән тегеләйрәк дигәндәй. Ләкин әйтергә кирәк, намуслы кеше башыннан аягынача. Әйе, Аллага шөкер, мин намуслы кеше.
Тілесәгіз нинди қортны алығыз, миннен де намыслы болмас. Шағыштырасы да yok. Қысқарақ тұт, шық бар көрші, қысқарақ. Нинди тәккәліфлісіз туғаннар. Siz bizni bigrak da zo'rlaysiz endi janob G'ali. Biz bit prinsning oddiy xizmatchilariga shulaydadir. Sen ayting, menda ul takalluflik qarolligi qadar bo'lsa da, borisin da sizga beriladi. Borisin da menga ma efendim. Hatto 1000 oltinlik bo'lsa da, chunki shaharda sizning obro'yingiz shunday zo'r. Sizning bilan bir kimda tenglasha olmaydi. Garchi men kichkinagina kishi bo'lsam da, menga bek shodman. Menda bek shodman. Shulayda bilasim kela. Menga siz ne aytmoqchi bo'lasiz boyadan beri? Şulay itib, efendim, bugün tünde bizning soqchilar sizning ruxsatigiz bilan 2 qabahatni ilaktirdilar. Bizning shahar ali ondilarni ko'rgani yo'q edi. Xush ko'ngilli qort efendim, silashirga yarata. Aytanish, qortliq uyga kirsa, aql tishqa qocha. Ko'rar ko'zga botir, aql yog'i taqir. Kechir meni Rabbim, o'z g'imrinda ko'pni ko'rgan. Durust aytalar xudo, durust aytalar. Alloh bandasi bitsin. Şulay ol, bir atqa ikov minsang, biring ortqa otlana. G'ajayib saf ko'ngilli qort. Namusim bilan ant etib aytam, ipi oshovchilar orasida mundilar sirak. Lakin Allohga shukr deb aytaymi, kishilarning borsida bir tegiz bo'lmaydi. Mana shulay. Shundan da tug'an qay, ol senga yara, qo'yib jita olmaydi. Anasini Allohdan. Yari. Men sizni qoldirishga tegishman. Men ketamman. Vaqtim tariy. Birgina so'z efendim, birgina so'z. Bizning soqchilar shundan da ikki shekli kishini qo'lga oldilar. Bugun erta biz ulardan so'rovni sizning oldingizda olmoqchi bo'lgan edik. O'zingizgina olingizda, so'ngan menga protokolni jibarasiz. Hozir vaqtim yo'q. Xo'sh. Ketar oldindan birer baqal sharab bilan silanib olarsiz. Neler sizni? Yarar. Sen qido Frans Tashkumirga borib kel. Aytanga, tirmaga qalam bilan qora ketirsin. Biz onda tega yigitlardan so'rab olurmiz. Buni shoqti aqlli etib ishlarga kerak. Aqlni qizg'anmabız. Sen menga g'ina tayan. Manda var ol menda. Yaxshi. Ularni pishmoqqa qisiriqlarga g'ina yetarlik. Tek bor silaganni yozib borir uchun bek o'qimishli qalam solib kel. Eshitdingmi? Yaxshi. Qaranglar. Tirbada shirashirba. Yaxshi, yar. Siz Karim Tinshurun ismidagi Tatar davlat drama ham komediya teatri artistlari boshqaruvida William Shakespeare'ning G'avg'ali muhabbat ismli asari bo'yicha qo'yilgan spektaklning ikkinchi ulushini tingladingiz. Onun üçüncü ulushi tezdan, ya'ni Rossiya radiosining yangiliklar chiqarilishundan so'ng 16 soat 10 minutda yangrayacak. Qozon Seli 16 soat 10 minut. Hurmatli radio tinglovchilar, hozir biz sizning e'tiborga Karim Tinshurun ismidagi Tatar davlat drama ham komediya teatri artistlari boshqaruvida William Shakespeare'ning G'avg'ali muhabbat ismli asari bo'yicha qo'yilgan spektaklining 3-chi, ya'ni so'nggi ulushini taqdim etamiz. Şirkavuşi. Şirkavda Don Pedro, Don Juan, Leonardo, Monах, Клавдио, Benedikt, Gero, Beatrice ham boshqalar. Qisqaroq tutug'iz. Nikoh yolosini o'tagizda burchlari turindagi va'zlarni so'ngidan aytasiz, so'ngidan. Siz senyor biriga shushi qiz bilan nikohlanib, orag'izni birkitirga deb keldingizmi? Yo'q. Ul nikohlashirga keldi, izgi ota. Oralaring endi izgi duo bilan siz birkitsangiz edi.
Сіз, сеньора, бирге граф белән никахланырга дип килдегезме? Әйе. Әгәр дә бу никахка комачаулый торган, ниндидер яшертен сәбәпләр барлыгын белүче булса, җанын графтан саклап калу өчен ачык итеп сөйләп бирергә киңәш итәм. Шундый берәр сәбәп барлыгы сезгә мәгълүм түгелме, Гера? Юк, хәләлем. Ә сезгә, граф? Батырчылык итеп җавапны үзем бирәм. Юк. Ай, кешеләр нинди генә эшкә батырчылык итмиләр, Һәр көнне үзләре дә белмәстән ниләр генә эшләмиләр. Нинди аңлык булды бу? Аның бит күңелрәкләре дә бар, әйтик, ха-ха-ха. Тукта, Изгата. Бабай, җавап бирегезче. Кызыгызны сез миңа үз иркегездән, тыныч күңел белән бирәсезме? Әйе, улым. Үз иркемнән. Ходай аны үземә биргән кебек сезгә бирәм. Моңа каршы мин нинди хак түли алам? Кайтарып кына бирмәсәң үзенә кире, түләрдәй хак таба алмассың. Принц, сездән өйрәнәм мин тәкәллефкә. Кире алыгыз кызыгызны, Леонаты. Нәрсә? Сыйламагыз дусны, ширегән җимеш белән. Тыштан гына саф күренә бит ул. Болтау. Я Аллах. Күрегезче, ул кызарды, саф кыз кебек. Нинди оста? Үзенең яшерен гөнаһын каплый белә ул табигый итеп шулай. Шын гыйффәт билгесе түгелме соң бу алсу йөз? Күреп тышкы кыяфәтен кайсыгыз ант итмәс икән саф кыз бу дип. Юк, кыз түгел. Я Хода. Бу алсу йөз һич тә кызлык түгел. Ул азгынлык, хурлык галәмәте. Сез ни әйтмәкче, граф? Шуны әйтәм. Өйләнмим. Бу намысын җуйган азгын кызга. Алла, сөекле граф. Әгәр сез үзегез көчләп җиңеп, аның яшьлек каршылыгын... Аңлыйм сезнең әйтер сүзегезне. Ягъни кыз миңа бирелсә дә үзе теләп, булачак ирем дип уйлаган димәкчесез. Шуңа күрә бу гөнаһ түгел димәкчесез. Як, Леонаты. Кызыгызга мин сүз белән дә кагылмадым. Туган сеңелем кебек тыйдым. Күңелемдә саф мәхәббәт, тыйнак дуслык хисе генә булды. Мин кайчанда булса сезгә башкача күрендемме? Күрендемме? Оя, җитте. Моңарчы син минем күзгә Дианадай изге булып, ачылмаган чәчәк кебек күренә идең. Җанында исә дәртен тыя алмаган, җинси хискә бирелеп, акылын җуйган, тәмам кытыручы җәнлектән дә азгынрак икән бит син. Я Хода. Ул акылындамы? Шундый сәер сөйли. Ник дәшмисез сез, принц? Ә мин ни әйтим? Җан дустыма намусын җуйган кызны димләп биреп, намусыма тапшырдым. Ни ишетәм мин, әфәнделәр? Әллә юкса төш күрәмме мин, Юк, төш түгел, хакыйкатьне ишетәсез. Туйысы юк, хәзрәмдә. Я Раббы. Кызыгызга мин бер сорау бирәм. Ә сез буйрыгыз, дөрес җавап бирсен. Балакаем, дөресен сөйләп бирүеңне таләп итәм, зинһар. Раббы, коткар. Нинди газап. Ие, ни кирәк? Нинди сорау? Чын исемегезне әйтегез безгә. Исемем Гера түгелмени? Бу исемгә кем тап төшерә? Гера үзенең кызлык намусына тап төшерә. Я, нинди ул кичә төн уртасында тәрәзәгез аша сөйләште сезнең белән. Гыйффәтле кыз булсагыз, сөйләгез дөресен. Кызым. Ул сәгатьтә кем белән дә сөйләшмәдем. Димәк, сез кыз түгел. Нәрсә сөйлисез? Ах, Леонатом. Һәр шавыр булса да ант итеп әйтәм. Кичә мин һәм туганым һәм бичара граф үз күзебез белән күрдек һәм ишеттек. Сөйләште ул тәрәзә аша бер ир белән. Элекке яшерен кавышларын телгә алды, шунда ул кабахәт әллә ничә тапкыр. Ят! Сүзләре хиссиниядәп киртәсенә. Колагы рәнҗе ят хәтта кабатларга. Бик кызганам сулум. Үтә бузык кыз икәнсез. Ах, Гера. Әгәр синең күңелең йөзең кебек гүзәл күркәм булса икән, хуш, мәңгегә. Син иң бузык, әмма син иң гүзәл. Саф бузыклык, бузык сафлык. Фәкать синең аркаңда мин күңелемне биклим мәхәббәткә. Шик пәрдәсе белән каплыйм күзләремне. Матурлыкта тик явызлык күрермен мин. Мине җәлеп итә алмас ул бер кайчанда. Әфәнделәр, нәрсә соң ул?
Біргізді де юқмынисың өткен ханжар, сәнсір үшін жүрегімні. Шу туғаным, нәрсе болды? Оу барасың түгілме? Ғайыбы фаш ителген гейсін жүйді ол. Айда кеттік. Дон Педро, Дон Хуан һәм Клавдио шығып кетелер. Героға не болды? Өлді! Ярдәм! Ахамызы қай, Геро! Бенедикт! Ата! Ярдәм! Язмыш, қызғанмыш ақина бізні. Бұ қорлықны ил көзімнен қаплау үшін өлімнен де шәп нәрсе болмас. Геро! Геро! Рышлан, Беатриша. Қызым, нешек тірілемі? Тірілдімі? Әдегенға тірілмәске. Нешек, неге? Барлық жан иесі аңа хурлық деп қышқырмаймы не? Yok, Gera, açma senin gözlerini, yum мәңгіге. Әгәр білген болсам үлмәуіңні, үз құлларым білән мен үтірген болыр едім. Yok, ләкин қызым, сен менікі, мәхәббәтім, сен шатлығым, ғырурлығым. Мен ант етем жаным білән, ялаяғы фурладылар туғанымны. Принц ялғаннармы? Граф ялаяқтымы? Аны сүйіп, кәләшінің бұл хурлығын юды ол. Қайнар яшы білән, кетігіз, кет, үлсен, бітсен. Тыңлағышшы мені. Вақиғаның барышына құмашаулын деп дәшмей тұрдым. Қызны мен күзетіп тұрдым қаман. Неше тапқыр қызарды ол ұятымдан. Неше тапқыр ағарынған yüzлерінде сафлық пақлық ғаламәті шағылып кетті. Күзлерінде қабынған ұт, қызлық намысын фурлаған ғайбәтті яндырға әзір еді. Bu akılsız deyiniz. Tecrübeme, ismime, dereceme ışanmağız. Eğer de bu güzel kız birer yavuzluk kurbanı bulmasa. Bu mümkün değil. Üzün qarap turasın iş. Gayıplevni kiri kalkmay ol. Şulay bulgaç. Ne sebepten onu aklap görünüp turgan günahın sen tırışasın kaplarga. Sizni son kim bilen beylengen deb gayıplıylar. Gayıplevşi biledir. Emin, bilmeyim. Kim bilendir yakınayıp, çıkkan bulsam edep kirtesinden, mehrum kalayım мәңгілікке, hak Tengri'nin şefkatinden. Принцның көңілінде әллән инде ялгыш фикер. Икісін яхшы білем, алар намыслылар. Ялгыш юлға басулары Дон Хуаннан, аларны мұғайын тиг олып саташтырған. Көңілінде жиын әтлік, қабахатлік. Білмейм. Әгәр сүзләрендә хаклык булса, үтерәм аны үз кулым белән. Нахак булса, кемлегемне танытырмын мин аларга. Ашыкмагыз. Бу эштә мин сезгә киңәш бирә алам. Принцлар кызны үлде дип белделәр. Мәтәм тотып, куму юлларын үтеп, үзегезнең борынгы зираттагы гаиләви төрбәгезгә кыз исеменә кабер ташы куйдырыгыз. Тынычлан. Тынычлан, нигә кирәк? Нинди мәгънә чыгараннан? Шундый мәгънә. Кызга ялаягучылар үкенәчәк. Япь-яш кызның шундый каты гаепләүне күтәрә алмый үлгәнлеген белгәннән соң, барысы да аны кызганачак, яшь түгәчәк. Гаебен дә кичерәчәкләр. Шулай бит ул. Барның кадерен белмибез без бар чагында. Югалтканның кадере арта, сагынабыз. Элек күреп җиткермәгән әллә нинди кыйммәтле сыйфатлар табыланда. Клавдио өчен дә нәкъ шулай булыр. Мәрхәмәтсез сүзе белән кызны үтергәнен белгәч, ул уйланыр. Тирелтер дә җирне үз хыялында, элеккеге идеал итеп күрер. Элек күргән белән сыйфатлары өр-яңа нурга төрелер. Элеккедән ул тагында гүзәлрәк, сөйкемлерәк тоелыр аңа. Кызны чынлап сөйгән булса кайгырачак, гаепләвем дөрес дип ышанса да, үкенәчәк, яшь түгәчәк. Шулай итү дөрес булыр, ышаныгыз. Һәм нәтиҗә уйлаганнан шәбрәк булыр. Хәтта мин ялгышсам да, Гераның үлеме аның кызлык намусына кагылачак, ил гайбәтен сүндерәчәк. Ахыр чиктә бу өмет тапканмаса, барыбер бу ялган хәбәр кызны берәр монастырьга урнаштырып, ил күзеннән, ил тиреннән мыскыллаудан яшерергә ярдәм итәр. Бу киңәшне тыңлагыз, Леонато. Принц белән Клаудига дус булсам да, аларны бик якын күрсәм, яратсам да, сезнең белән бер сүздә мин бу очракта. Үзегезгә ышанган күк ышаныгыз. Тирән кайгы диңгезенә бата барам. Соламга булса да тотынымчы. Ярый, бик шат булай булгач. Мин шат. Авыруы нинди булса, дәвасы да шундый булыр. Яшәү өчен үләсең син.
Никах та бәлки әле кичектірілген генәдер. Көч һәм түземлек телим сиңа. Амин, Брук. Бирсен Ходай. Бенедикт белән Беатричадан башкалар чыгып китә. Беатрича туташ, сез һаман еладыгыз агыры. Әйе, һәм бик озак җылармын. Мин моны теләмәс идем. Теләп торасы юк, мин әле дә җылыйм. Һич шикләнмәй әйтәм, гүзәл туганыгызга яла яктылар. Аның сафлыгын исбат иткән кешегә мин әллә нәрсәләр бирер идем. Сезгә дусларча ярдәм итәрлек берәр чара бармы? Чарасы бар да бик, дусы юк. Бу эшкә ир кеше алына аламы? Ир эше бу, ләкин сезнеке түгел. Мин сезне дөньядагы бар нәрсәдән дә артык яратам. Бу гаҗәп түгелме? Гаҗәп. Миңа билгесез нәрсә кебек гаҗәп. Нәкъ шулай ук мин дә сезне дөньядагы бер нәрсәдән артык яратам дип әйтә алыр идем, ләкин сез миңа ышанмагыз, гәрчә сүзем ялган булмаса да. Туганым кызганыч. Кылыч белән ант итәм, Беатрича, син мине яратасың. Кылычың белән ант итмә, йоткына син аны. Шуның белән ант итәм, син мине яратасың. Кемдә кем миңа син Беатричаны яратмыйсың дияргә батырчылык итсә, шуңа йоттырам мин бу кылычны. Бу сүзләреңне йотарга туры килмәгән. Һич бер вакытта да ант итеп әйтәм. Яратам мин сине. Кичер мине, Раббым. Нинди гөнаһ өчен гүзәл Беатрича? Сез мине вакытында бүлдердегез, мин сезне яратам дип ант итәргә әзер идем. Эшләгез шул эшне чын йөрәктән. Йөрәгем тулысынча сезгә тапшырылды, ант итәрлек нәрсәм дә калмады бит. Боер миңа. Синең өчен нәрсә эшлим? Клавдияны үтер. Һич бер вакытта да. Баш тартуыгыз белән сез мине үтерәсез. Хушыгыз. Кичергез, сөйкле Беатрича. Мин инде киттем, гәрчә монда булсам да. Сездә мәхәббәтнең әсәре дә юк икән. Зинһар дим, җибәргез мине. Беатрича. Юк, мин китәм. Дус булыйк. Әлбәттә, дошманы белән сугышуга караганда миңа дус булу хәвефсезрәк. Клавдия сиңа шулай ук дошманмыни? Ул үзенең иң зур кабахәт икәнлеген исбат итмәдемени? Ялаягып никахтан баш тартып туганымны мыскылламадымыни? Ах, әгәр дә мин ир булсаммы? Я Рабби, мин ир булсаммы? Мин аның йөрәген базар майданында ашар идем. Тыңла мине, Беатрича. Тәрәзә аша ир белән сөйләшкән шәп уйдырма. Беатрича. Сөекле Гера, хурладылар, ялаяктылар, ат иттеләр. Беат. Принцлар, графлар, шуннан да нинди егетлек, шын граф, шикәрле баллы граф кисәге. Ах, әгәр дә мин аны акылга утыртырдай ир булсаммы, яки үз урыныма ир булырдай дусты булсаммы? Юк шул, юк. Ирлек нишкәлеккә бирелде, батырлык кешелеккә эреде. Ә ирләр юкны лыгырды тасма телгә үрелделәр. Хәзер кем әйбәт ялганны һәм антлар итә шул батыр. Ах, әгәр дә инде мин бик теләп ир була алмыйм икән. Хәсрәтемнән миңа хатын-кыз булып үләргә генә кала. Тукта, сөекле Беатрича. Кулым белән ант итеп әйтәм. Яратам мин сине. Яратсагыз, кулыгызга ант итәрлек әйбәтрәк эш эзләп табыгыз. Граф Клаудияның Герага ялаю алуына сез чынлап торып ышанасыз. Җаным барлыгына ышанган кебек ышанам. Җитте. Вәгъдә бирдем сезгә. Мин аны дуэльгә чакырам. Кулларыгызны үбәмдә сезне калдырам. Кулым белән ант итәм, Клаудияга бу кыйбатка төшәр. Минем кемлегемне кешеләрдән ишетеп белерсез. Барыгыз, туганыгызны юатыгыз. Мин һәр кешегә ул үлде диярмен. Хәзергә хушыгыз. Төрмә. Судья мантияләре кигән Кизил, Щукмар һәм протоколчы судья Сәркәтип. Сакчылар Конрад белән Барачионы алып керәләр. Я, ничек? Бардиссамблеяда җыелдымы? Әй, Сәркәтипкә урындык куегыз. Кайдасың монда җинаятьчеләр? Ничек? Менә мин дә ярдәмчем. Бик дөрес, без сорау алырга килдек. Юк. Сорау алырга тиешле гаепләнүчеләр кайда? Хәзер үк өлкән түрә каршына килсеннәр. Аңлашыла, минем каршыма килсеннәр. Исемең ничек, дускай? Минемме? Сәрхуш?
Yazıp koy. Sarhoş. Sarhoş. Senin ismin yigit? Min Dvaran efendim, isimim Konrad. Yazıp koy. Dvaran Konrad. Allah'a şanasız mı efendiler? Yazıp koy. Uylilar. Allah'a şanalar deyip uylilar. Allah'ın aldanıyoruz. Allah Teala'nı bu kabahatler altına yazıp kurma tağın. Allah saklasın. Yağız efendiler, sizden yalgan işliksizler ikeniniz ispat etilgen diyerlik. Men onu hazır jirine jitirem. Uç soruğuzdan erseytesiz. Biz işliksiz tugul. Acayip haylakar yigit men sen aytayım. Lakin yanı ortuna düşer bileli. Yakınırak keliniz. Kulağına birgine söz efendim. Aytalar işsine. Seni yalgan işliksiz deyip bileler. Biz işliksiz tugul. Ketkara ketiriz. Billahi yalar söz kuyuşkanlar. Biz işliksiz tugul deganni yazdınız mı? Dur efendim. Sıravını siz dürüst alıp barmıysınız. Bularını gayipləvşi saqçılarını şakırğa kirek. Elbette bu inaybet şara. Saqçılar kırsınlar. Yigitler, Prens ismi bilen buyuram, gayipləgiz bu kişilerine. Mine bu kişi efendim Don Juan Prince'nin tuğanın kabahat dedi. Yazıp koy. Prens Don Juan kabahat. Bu bit kışkırıp durgan cinayet. İmiş Prince'nin tuğanı kabahat. Dur efendi. Rahim etip deşmetrega siyeklim. Dürüsün aytayım, senin yüzün mena bir de uşamay. Tağı ne dip etti? Geri tutaşka yalgan bele yapkan için Don Juan'dan 1000 altın aldım dedi. Talav bit bu. Vallahi şulay. Tağı nerse? Graf Claudia onun sözlerini aşardıp geri tutaşlık bütün halk aldığında hur etip ona ilerleden boş tartırga niyetlengen deyip etti. Kabahat. Bunun için sana мәңгілік жаза. Tağı nerse? Şulğuna bitti. Yarar. Bulgan xətlisi de artığı bilen jitken. Tanıp mataşmağız dostlar baribir qutula almıysız. Don Juan bugün ilten kaşıp gitken. Geri tutarşaligi sebep arkasında mesxere etilgen, hem şul kaygısını kütere almışı ölüp gitken. Tur efendim. Siz bu yigitlerinin kullarından beylep Leonard efendiga uzatınız. Men aldanırak gitem. Onu protokol bilen tanıştıram. Serkatip sudya kite. Biz olarını hazır. Beyledi sizlerin. Alarını mı? Git okma. Ya Rabbi Hudayım. Koy da Serkatip yazıp koysan. Biriniz hizmetçisini ahmak tip atadı. Beyledi yüzlerim. sen miskil işliksiz. Yugal göz aldından işek. Nişek? Şulmu benim derecemle zurlav. Şulmu benim kortluğumda hurlav. Serkatip bulsaydım da min işek degen sözü yazarga. Lakin siz dostlar yazılmagan deyip unuta kurmanız benim işek ikenlikle. Sen işliksiz ellekin bulup kılanırga tırırsan da barbar şahitler tabulur. Menciler degit tugul. Şunun üstüne prens hizmetçisi. Şunun üstüne gayle atası. Men selikçilerden barısından da birsinden de kim tugul. Zakonlarında bilen bile şol. Akşamda jiterlik bile şol. Kimçiliklerimde jiterlik bile şol. Oğlum sizlerin. İşe digenli yazı bilgirmedi. Leonato yurtu aldığında olanlık. Leonato hem Antonio.
Leonata, bulay bit sen üzerine özün bitirəsin. Qayğığa biri şu, yoxqa izgələni aqılsızlıq. Kengəşlərini qaldırıb turalı. Qulağıma vəkirmey şunduq yoxqa şığa. İləkdəki su şikilli. Ərlüğümünü basa alma senin uğitine şıqadın. Alma bütün ağırlıqını öz üstüne. Cəbirləvşi kişilər qazaplansın. Bu sözlərin dürüs. Şulay deyəm. Tınışlanam. Көңілім sizə, ғайбі жоқ. Клавдия білсін yola яққанлығын, Принц та білсін қызны харап етуін. Принц білән Клавдио мұнда келе. Шулай. Хайырлы күн. Хайырлы күн, әфәнділер. Ашығабыз, Леонат. Әфәнділер, ашығасыз. Принц, оңышар тілейм сізге. Ашығасыз. Бик шәп. Меңа бары бір. Зинхар жанжал құлыптармағыз, мұқтарам қар. Жанжал білән ішіні түзәті алсақ еді. Біріміз өліп ятқан бұлыйды, міне мұнда. Кем құрладаны? Кем деп тұра? Сен муафиқ, қиянатшы. Сен қызымны һәм мені шунды құрладың. Дәрежемні, қартлығымны ұнытып, мәжбүр мен сен ұятсызны дуэлге шақырырға. Біл, сен günahsыз қызыма яла яқтың. Нахақ сөздер оның бәғірін үтіп кірді. Ята қазір. Ата-баба зиратында, түрбәсінде. Әліге қадар онда ұят құрлық кіргені yok еді. Сен тұтырдың ол құрлықны яла білән. Мен? Әйе, сен. Сенің қабахаттығыңның жебеші. Қарт, бұл дұрыс түгел. Принц, ол хақлықны мен қазір үк аңа исбат етем. Гәршә қылыш білән шәп соғышса да, Гәршә ул көчле яш булса да, мин күрсәтәм хәзер аңа. Кая кылышым? Алдыр ага. Сугышмый мин сезнең белән. Баш тартасың. Казанны үтердең син. Мине үтерсәң, ир үтерәсең син, малай. Үтерергә туры килер аңа 2 ирне. Тик ышанда түгел. Башта мин сугышам. Җиңсен әйдә, әмма җавап бирсен. Минем арттан малай, әйдә, минем арттан. Шыйылдатам хәзер когам тузаныңны, шыйылдатам. Шуның өчен дворян мин. Туганым. Шу, сабыр. Ходай белә, героны мин ничек сөйгәнемне. Үлде ул. Кабахатлар үтерделәр. Мин ушымны алам юхаҗыланнардан, малай-шалай, мактанчыклар, ялганчылар, жанжалчылар, буш куыклар. Антония, зинхар. Хикмәт анда түгел, син катышма. Барысында миңа тапшыр. Ярсытырга теләмибез сезне. Шын күңелдән кайгырам мин гер турында. Ләкин мин ант итеп әйтәм, аның гаебе тулысынча һәм шиксез исбатланган. Җәнабы Гали. Тыңламыйм мин сезне. Тыңламыйсыз? Әйдә, энем, мин тыңларга мәҗбүр итәрмен аларның икесен. Яки беребез гомере белән саубуллашыр. Әйдә. Леонато белән Антонио чыгып китә. Әнә үзе без эзләгән кеше. Я, әфәндем, нинди яңалыклар бар, Исәнмесез, җанабы Гали? Сәлам, сеньор. Сез нәкъ вакытында килә яздыгыз. Biz mında suğuşup git alaydık. Әйе шул. Тешсез 2 карт шак-шак кына бурыннарыбызны тешләп үзмәделәр. Леонато белән аның туганы. Моңа син ни дисең? Эш сугышка барып җитсә, алар өчен без мөгаен артык яшь булыр идек. Гаделсез сугышта чын батырлык булмый, җанабы Гали. Мин сезне эзләдем. Biz үзебез дә сине әллә кайлардан эзләдек. Күңелебез буйыкты. Тапкыр сүзләр белән бераз ярдәм итмәссең микән, Тапкырлыгым кынында чыгарырга кушасызмы? Тапкырлыгны билеңдә җөртәсеңме? Сөйләшү өчен бүтән сүз сайлап булмыймы? Кояш белән ант итәм. Йөзе һаман үзгәрә бара. Минемчә ул бик ачулы. Колагызга бер сүз әйтергә мөмкинме? Дуелгә мәллә? Алла сакласын. Сез кабагат. Мин шаярмыйм. Моны мин сезгә исбатларга әзер. Кайда телисез, ничек телисез һәм кайчан телисез? Сезне мин сугышка чакырам. Яисә бөтен халык алдында куркак дип атыйм. Сез гаҗәп гүзәл кызны үтердегез. Һәм бу сезгә кыйбатка төшәр. Җавабыгызны көтәм. Чакыруыгызны рәхәтләнеп кабул итәм.
Мине яхшылап сыйларсыз дип өметләнәм. Нәрсә? Мәҗлесме? Әйе, мин аңа ихлас күңелемнән рәхмәт укыйм. Мине бозау башы ашарга чакыра. Туктале. Шушы көннәрдә генә Беатриче сине ничек мактавын сөйләп бирим әле. Мин сине акыллы егет дидем. Әйе дим. Акылы шундый нишкә дим. Хәтта күреп тә булмый дим. Ул шулай 1 сәгать буе төрлечә мыскыллады да синең, соңыннан да шулай да авыр сулап, Италиядә аннан да әйбәт егет юк дип куйды. Шуннан соң үкереп җылап җибәрде дә, ул егеттә минем һичбер эшем юк диде. Акыллы Бенедиктның маңгаена үгез-мөгезен кайчан утыртабыз инде? Әйе. Монда иләнгән Бенедикт тора дип кайчан язып куябызсың, ә? Сау бул, малай. Мин сине лагырдарга күтәренке кайфың ихтиярында калдырам. Җанабы Гали, мәрхәмәтегез өчен сезгә рәхмәтләр укыйм. Ләкин сезне калдырырга мәҗбүрмен. Уйнаштан туган кардәшегез Мессинадан качып киткән. Нәрсә? Сез аның белән берләшеп гөнаһсыз гүзәл кызны үтердегез. Бу юштан ау белән без очрашырбыз әле. Хәзергә аңа бәхетле тормыш телим. Ул җитди сөйләште. Бик җитди. Сине дуэльгә чакырдымы? Һич тә икеләнмичә. Нинди кызык бу кеше дигәнең. Камзул белән ыштанын киеп, акылын идән тотып калдырса. Ярый җитте. Бу эшкә җитди карарга кирәк. Ул бит минем туганым. Качып китте ди шикелле. Әйе шул. Кизил, Шукмар сакчылар һәм Конрад белән Барачио керә. Аның үлчәү тәлинкәсенә салырдай җүрне эше дә юк. Кыһыр суккан муафик булсаң да, анда синең артыңа төшәләр. Бу ни булыр тагын? Туганымның 2 яшьне бәйдә, шуларның берсе сәрхуш Барачио. Ни өчен кулга алуларын сорагыз әле, җанабы Гали? Әфәнделәр, нинди җинаять эшләделәр булар? Булармы, әфәнде? Әйе. Булар. Ялган донос ясадылар. Шуның өстенә ялганладылар. Икенчедән яла яктылар. Алтынчыдан ниһаят затны туташкан хакбара тактылар. Өченчедән гаделсезлекне расладылар. Нәтиҗәдә алар ялганчылар, эшлексезләр. Беренчедән мин сорыйм. Алар ни эшләделәр? Өченчедән мин сорыйм, гаепләре нидән гыйбарәт? Алтынчыдан ниһаят, ни өчен кулга алындылар? Нәтиҗәдә нинди җинаяттә гаепләнәләр? Фикер юнәлеше бер яктан дөрес, бер үк сорау төрле формада. Ни эшләдегез сез, әфәнделәр? Сорауга ни өчен бәйләп алып баралар? Бу акыллы түрә шундый укымышлы, берни дә аңлап булмый. Җинаятегез нидән гыйбарәт? Җанабы Гали, алар бүген төнлә минем менә бу кешегә сөйләгән сүзләремне ишетеп торганнар. Туганыбыз Дон Хуанның мине гері туташка яла ягырган дәвен. Сезне бакчага алып килеп, сезнең анда яшеренеп, гері туташ киемен кигән Маргарита белән минем кавышуымны күзәтүегез турында. Туй алдыннан гына гері туташны мәсхәрә итәргә ниятләвегез турында сөйләдем мин. Кабахәтлегем протоколга теркәлгән. Ул сүзләрне яңадан кабатлауга караганда, җинаятымны үлем белән раслау миңа җиңелрәк. Кыз, хуҗам белән икәүләшеп оештырган ялган яланы күтәрә алмый үлеп киткән. Кыскасы, хәзер мин җәзадан башка берни дә теләмим. Хәнҗәр түгелме бу сүзләр йөрәгенә? Тыңлый мин котышкыч агу ичтем. Туганым үтәрдеме җинаяткә? Әйе. Хезмәтем өчен миңа мул түләде. Хыянәттән ул мәкердән яратылган. Җинаятын эшләгән дә шундук шылган. Ах, Геро, терелдең хыялымда, һәм гүзәлрәк, сөйкемлерәк син тагын да. Ягыз, дәгъвачларны алып китегез. Инде Саркатив әфәнде, Леонард әфәндегә барсын да информировать итте. Иң мөһим, әфәнделәр, тиешле вакытта, тиешле урында минем ишәк икәнемне расларга онытмагыз. Әнә, Леонард әфәнде белән Саркатив тә киләләр, әнә. Кайда ул кабахәт? Күзенә карыйм, очрый калса андый бәндә киләчәктә. Сакланырга тырышырмын, әйт, кайсысы?
Явыз бәндә кирәкме? Ул каршы кызда. Син мине ул гынахсыз кызкайымны мәкерле сүзең белән үтерүче. Мин бер үзем. Юк. Кабахат үз-үзенә яла яга, күр. Менә икесе, өченчесе качкан, качып киткән, шулар эше. Принслар, рәхмәт сезгә кызны үтердегез. Мактаулы эшләрегез тизмәсенә монысын да өстәп куйыгыз. Ничек кенә сорыйм икән бераз сабыр итүегезне? Мин әйтергә тиеш. Кылган гаебем өчен теләгән җәзагызны билгеләгез. Гаебем тик ялгышуым аркасында. Мин дә шулай, валлаһи дим. Карт алдында гаебемне юу өчен теләсә нинди җәзаны күтәрергә әзер торам. Терелтегез кызымны дип бирә алам. Әлбәттә, андый көч юк. Лек, сездән сорыйм шуны гына. Кызымның саф килеш дөнья куйганлыгын миссияне халкына белдерегез. Сөючесе тәэсирендә илһам килсә, нәрсә языгызда кыз рухына кабренә куйгыз таш рәвешендә. Җыр булып яңгырасын бүген төнлә. Иртән миңа килерсез таң беленүгә. Киявым була алмадың. Кардәшем бул. Бул кардәшем. Туганымның кызы бар. Гера исемле үзе. Икебезгә бердән бер варисыбыз. Гера урын алса, шул кыз күңелендә үз тойгысы юкка чыгар. Сез нинди улуг җанлы. Бу шәфкатьтән күңеле биреп күзләремә яшьләр тулды. Шартыгызны кабул иттем. Сезнең ихтиярда мин бүгеннән. Иртәгә килегез, икегез дә. Хәзергә сау булыгыз. Бу явызны Маргарита белән хәзер очраштырам. Бу хурлыклы эшкә ул катышкан иш. Туганыгыз аны ахыр сатып алган. Юк. Мин ант итәм сезгә җаным белән. Без куйган максатны ул белмәде. Һәр вакыт намуслы, тугры булды. Мин аны яхшы беләм, ант итәм. Шуның өстенә әфәндем, карага ак язылып, тик бераз авырта кылган теркәлмәгән булса да, менә бу да башы һәм ябырлаучы мине ишәк дип атады. Үтенеп сорыйм, аңа җаза билгеләгәндә, менә моны да истә тотсыннар. Кайгыртучанлыгың һәм намуслы хезмәтең өчен рәхмәт сиңа. Җанабыбыз хөрмәт күрсәтүче яшь җегетләр кебек сөйләшә. Шуның өчен Алладан рәхмәт укыйм. Менә сиңа хезмәтең өчен, ал. Allah Teala yurtağızga bereket yağdırsın. Бар инде, бар. Тоткыннарны күзәтү бурычыннан мин сине азат итәм. Рәхмәт сиңа, бар. Җанабыбызны шушы эштән чыккан кабахәткә тапшырам. Хузурыгызда булган үземне азат итәм. Инде күңелле очрашу, әгәр дә насыйп булса, Аллаһы Тәгалә насыйп итә күрмәсен. Күршә! Күршә! Иртәгәгә кадәр әфәнделәр, сау булыгыз. Иртәгә көтәбез, хушыгыз әфәнделәр. Килербез. Төнне Гера кабрендә үткәрәм мин. Буларны узатыгыз. Инде хәзер Маргаритадан сорау алыйк. Ул кабахәтлән ничек якынайган? Шуны белергә кирәк. Леонато бакчасы. Икесе ике яктан Бенедикт белән Маргарита керәләр. Үтенеп сорыйм, сөекле Маргарита. Беатрис белән сөйләшергә ярдәм ит миңа. Сез минем матурлыгым хөрмәтенә сонет язарсызмы? Шундый югары стилдә язармын, Маргарита. Аңа һич кемнең буй җитмәслек итеп, матурлыгыңа тиң итеп язармын. Минем матурлыгыма һич кемнең дә буй җитмәслек итепме? Нишлисең бит? Баскыч куеп менә. Маргарита. Ярар инде, хәзер чакырам. Димәк, ул киләчәк. Гыйшык Алласы, күреп торасың, көчсезлегемне, мискенлегемне. Юк, ни әйтсәң дә мин рифм остасы түгел. Маташтым, берни дә чыкмады. Күрәсең, мин шигъри юллар арасында тумаганмын. Сөекле Беатрича,
Шыннан да мин шақырғанға келдіңізме? Әйе, әфәндім. Китәргә бұйырсағыз, хәзер китәм? Шу, біраз ғана сабыр етегіз. Біраз ғанамы? Алайса киттім. Хайыр, сұрауыма жауап алмайша китмейм. Клавдия белән арагызда не булды? Каты сүзләр әйтүдән башка бер ни дә булмады. Шул уңай белән сине үбәргә рөхсәт ит. Каты сүз тик каты җил. Каты җил иң каты сулыш. Каты сулыш күңелгә тия, шуңа күрә үбешмичә генә икән. Син туры сүзнең мәгънәсен һич әйтмичә булдыра алмыйсың. Сүз тапкырлыгың шунда синең. Әмма мин сиңа туп-тугры әйтәм. Клавдияны дуэльгә чакырдым. Тиздән очрашабыз. Яки мин аны куркак дип мәсхәрәлим. Хәзер әйт инде зинһар. Нинди кимчелекләрем өчен яраттың син мине? Барсы шунда. Алар сезнең начарлыгыгызны шул кадәр оста саклыйлар. Һич бер яхшылыгыгызны катыштырмыйлар. Хәзер инде сез әйтегез. Минем нинди яхшылыгым сезне гыйшык шире белән ширләргә мәҗбүр итте? Гыйшык шире белән? Шәп әйтелде. Мин чыннан да гыйшык шире белән ширлим. Чөнки мин сине ихтиярымнан тыш яратам. Димәк, йөрәгегезгә каршы килеп. Ах, бишара йөрәк. Ләкин әгәр дә сез аңа минем өчен карышасыз икән, мин дә сезгә аның өчен карышмакчы булам. Чөнки дустымның дошманын мин бер кайчан да ярата алмам. Ягымлыгын әйтеп сөйләшү өчен без икебез дә артык акыллылар. Ярый, бу хакта җитә. Хәзер әйтегез инде. Туганыгызның кәефе ничек? Начар. Сезнеке? Шулай ук бик начар. Аллага дуа кылыгыз. Мине яратыгыз һәм төзәлергә тырышыгыз. Хәзер мин сезнең белән саулашам, чөнки әнә монда кемдер килә. Әйдәгез тизрәк өйгә кайтабыз. Әйе. Безнең өйдә кытышкыч ыгыздыгы. Шул мәгълүм булды. Геро туташны ялгыш гаепләгәннәр. Президент Клавдияны алдаганнар. Барысы да Дон Хуан гаепле. Ул качып киткән. Әйдәгез тизрәк кайтабыз, туташ. Бенедикт, яңалыкны белү өчен минем белән барырга теләмисезме? Йөрәгеңдә яшисем, күкрәгеңдә үләсем, күзләреңә күмеләсем килә. Шуның өстенә тагын синең белән бергә абзыкайың янына барасым килә. Әйдәгез. Леонардо йортында бүлмә. Бүлмәдә Леонардо, Антонио, Бенедикт, Беатриче, Маргарита, Урсула, Монах һәм Геро. Әйттем бит кыз гынахысыз дип. Шулай ук принц һәм Клавдияның да гаебе юк. Кызны алар хаталанып гаепләгән. Әмма ләкин Маргарита күңелендә явыз ният булмаса да, әфәнделәр җинаяткә катышкан булып чыкты. Эшнең булай бетүенә шиксез шат. Мин дә бик шат. Юкса граф Клавдия белән сугышырга туры килгән булыр иде. Кызым, сез дә, мөхтәрәм хатын-кызлар, бүлмәләрегезгә урнашыгыз. Чакыргач та кирсез. Битлекләрегезне киеп барыгыз, матурларым, барыгыз. Принц белән Клавдия озакламый килерләр. Син беләсең үз вазифаңны, вакытлыча кызга ата булырсың син. Аны кәләше рәвешендә Клавдияга тапшырырсың. Тыныч бул, мин үз ролемне бик шәп башкарырмын. Изге ата, минем сезгә гызырым бар. Әйт улым. Икесенең берсе. Я бәйлисез, я шишәсез әфәндем. Дөресен әйтим. Сеньорым, Беатриче ниһаять ягымлы күз белән карый миңа. Кызымның күзе белән карый димәк. Мин дә җылы караш белән җавап бирәм. Моның өчен сез миңа, Клавдияга һәм принцка бурычлы. Я, эш нидә соң, әфәнделәр? Җавабыгыз табышмакка охшап тора. Ярый, эшкә килик. Сезнең теләк белән безнең теләгебез берләшергә тиешлибез. Бүген безне изге никах җибе белән беркетегез. Изге ата, сезнең ярдәм кирәк монда. Мин риза. Сезгә ярдәм итәргә мин дә әзер. Принц Дон Педро белән Клавдио килә. Салам сезгә, мөхтәрәм әфәнделәр. Салам, принц. Салам. Сезгә дә салам, Клавдио. Сезне көттек без. Ничек соң, туганымның кызына өйләнергә әзермесез? Әзер. Туганым Антонио, бар шакыр үзен, йоланы үтик. Яхшы, Леонардо. Хәерле көн, Бенедикт. Шу, ни булды, а?
Февральға ақшайсың сен. Езің шытақ. Юпитер үгізні сінеп шыра ол. Қайаурақ бол. Мәгізіңнің алтын біле ялтыратырбыз да, сұқланашақ сиңа бүттен Европа. Үгіз сүретіне кіріп, сыйыр қияфетіндегі Европаны сихірлеген Юпитер боласың ече. Юпитер яғымлайтып мүгірі білген. Нәқ шунды yok сәйір үгіз, әткәйіңнің сыйры тирәсінде азапланған. Нәтижеде шул үгізден бұзау туған тауышың білен шуңа ұқшыйсың сен. Жауап берермін, тек қазір уақыты түгел. Антонио маска киген қызларны алып кірә. Я, бұл қызларның қайсысы меңа тиеш? Менә бұсы. Аны сізге тапшырам мен. Ол менікі? Алайса көрейм сізні? Yok. Мен айтайım, başta izgi ata karşında ilendin deyip ant itersiz. Берегіз тұташ, изға ата хұзурына қолығызны. Мен ирегіз бұлам, әгерді тілесегіз. Үлмәс бұрын, мен бірінші қатынығыз едім сіздің. Мені сүйген шағығызда, сіз бірінші ерім едіңіз. Икенші Геро? Хәмшіннан да икенші мен. Тігісі өлді, мысқылланы. Әмин яшин. Һәм яшәуім хақ болғандай, сафлығым да хақ минем. Шул Геро. Шул үлгән Геро. Дұрыс. Өлейді нахақ сөзлер яшәгәндә. Әжәпке қалдырған бұл вақиғаны, Героның өлуін һәм тірілуін мен никақтан соң аңлатырмын. Қазір ширкеуге кеттік. Барығыз да менің аттан еліңіз. Изгата, сабыр. Мұнда қойсығыз Беатриче? Аның орнына мен, янарса керек. Сиясіз ме мені? Бігік демәс едім. Олай бұл сабзағыз Принц һәм Клаудия алдағандар. Олар меңа сия ол деп ант еттілер. Сиясіз ме мені? Бігік демәс едім. Ол шағында Гера Туташ Урсула һәм Маргарита алдағандар. Олар меңа сия ол деп ант еттілер. Сенің үшін сарғайды деп ант еттілер. Сізні үліп ғашық болған деп ант еттілер. Бары да бұл сөз. Демек мені яратмайсыз. Yok, дос етіп кіні әйтмәсәм. Жетті. Қазір ант ет. Бенедиктні сүйем деген ант ет. Валлахи деп әйтем, сүйе битваны, сүйе. Міне дәлел. Беатричеға бағышланған ақсақсаны, аның ижад жемеші бейт бұл. Міне тағын, туғанымнан ұрлап алдым. Бенедиктні янып, кейіп сүйгенлігін, мүбәрәк қолы білен өзі язған. Міне кәмәт, қолларыбыз жүрәкләрібізге қаршы келі. Нешейсің бейт? Яры мен сен алам. Ләкин күн яқтысы білән ант етем, қызғанып қына. Мен баш тарталмайм. Ләкин қияш нұры білән ант етіп әйтем, бик нық демләгенге көрәгіне, сізді үлімнен қытқарып қалу үшіңіне бик ауруға сабышты дейлер. Тоқтәлі өбіп ауызыңны тымалайым. Үйленген Бенедикт нишік яшы, Әйтер сөзім шоу, Принц, иленігіз. Башында мүгізі болмаған таяқ, нашар таяқ. Шапқын кірә. Жәнібі ғали, Принц Дон Хуан, қашып кеткен туғанығыз құлға алынды, миссияға кетіреді. Солай мұны әйдәгізелім. Аның хақында ертеге қадар ұнтып тұрайық. Мен аңа ертеге шундай шәп жаза ойлап табармын. Қазір бейбіз. Эй, музыка! Сіз Кәрим Тинчурин исемендәге Татар дәүләт драма һәм комедия театры артистлары башкаруында Уильям Шекспирның
Гаугалы мәхәббәт исемле әсәре буенча куелган спектакль тыңладыгыз. Габдулла Шамуков тәрҗемәсе. Әсәрне сәхнәгә куючы режиссер Рауил Тумашев. Рольләрне башкардылар: Дон Педро, Шамил Миңнуллин, Клавдио, Харис Төхвәтулла, Леонато, Рабит Батулла, Дон Хуан, Илдус Ахмеджан, Бенедикт, Халил Махмутов, Беатриче, Исламия Махмутова, Еро, Әлфия Хасанова, Антонио, Зөфәр Харисов, Урсула, Зөләйха Хакимова, Маргарита, Гөлшира Закирова, Бальтазар, Фәнәуил Галиев, Кизил, Гата Нуруллин, Шукмар, Самат Валитов. Беренче сакчы Фәнәуил Галиев, икенче сакчы Нуретдин Нәҗмиев, Сәркатип Таһир Нуруллин, Конрад Разил Сибгатуллин, Барачио Рәдиф Сәгъди, Монах Тимер Зиннуров, Шапкын Роберт Муртазин, алып баручы Фәйрүзә Исхакова. 80-нче елларда магнитофон тасмасына язып алынган бу спектакль радио өчен тавыш операторы Асия Бикбау, режиссер Госман Ахмәтҗан, мөхәррир Рөстәм Акъегет тарафыннан әзерләнгән. Әдәби-драматик тапшыруыбыз шушының белән тәмам.